Мәдинә Маликова. Фидая. Беренче бүлек. Шымырт чәчәк аткан чак иде. Төн. Тирән ярлар арасыннан аккан елганың ике ягына сузылып утырган авыл, биек куе тирәкләр, өянкеләр ышыгына сыенып, йокыга талган. Агач башларына терәлгән салынкы болытлардан яңгыр дисәң яңгыр түгел, дым коела кебек. Ара-тирә йөгереп узган җил генә яфраклардан эре тамчыларны сибеп китә. Ерактан авыл өстендәге олы юлдан тигез гүләү ишетелеп куя. Кайдадыр трактор гөрелди. Тик бу тавышлар авыл йортларын урап алган тынлыкны көчәйтә генә. Ә урам баганаларындагы лампочкалар караңгылыкны куерта гына сыман. Мондый төннәрдә авылларда аеруча моңсу була. Һәр йорт башкалардан ерагайып, бар җиһанда бер ялгызы калгандай тоела. Шунысы юата. Май төннәре тиз үтә. Озакламый таң атар, иртәнге җил болытларны таратыр, яңгыр туктар, тирә-юн яшеллеге чәчәкләре белән балкып, нурга күмелер. Әнә бит, төн карасы аша аксыл томан йомарламнары булып шәйләнгән шымырт агачлары да шундый иртәнең киләсен хәзердән хәбәр итә кебек. Шуңа күрә, алдагы таңның хәерле, ямьле булып туачагына ышанганга, һәммә җан иясе тыныч йоклый. Килер көнгә көч җыя. Хәер, барысы да йокламый икән. Әнә олы урамда мәктәп ихатасына урнашкан бер йортның өч тәрәзәсеннән дә гөлт итеп яктылык сибелде. Алар каршында энҗе бөртекләре булып тамчылар җимелдәште. Караңгылыкны бозган бу тәрәзә артында ниндидер борчу, тынгысызлык, хәтта хәвеф бардыр кебек тоелды. Йокының татлы сәгатендә вакытсыз, урынсыз кебек иде ул. Бу хисне тагын да көчәйтеп, йортның тышкы ишеге каерылып ачылды. Иштән бөркелгән яктылыкта күлмәкчән генә яланбаш хатын шәүләсе күренде. Менә ул озын кунычлы резин итекләрен лаштыр-лыштыр китереп, ашыгып урамга чыкты. Биегәйтелгән урта юл буйлап югары очка таба йөгереп китте. Сирәк лампочкалар, пыскак яңгыр күзне алыштыргангамы, әллә артык кабалангангамы, ул абынды, сөртенде, бер-ике тапкыр янтайып китеп пычракка кулы белән таянды. Әмма үзе моны сизмәде дә кебек. Үз алдына сөйләнә-сөйләнә, сулкылдый-сулкылдый йөгерә бирде. Биегәеп каралып утырган идарә клуб биналары турыннан узды. Ниһаять күпергә илткән киң тыкрыкның каршы ягындагы ихатага җиткәч, туктады. Пычранган бармагы белән капка баганасындагы кыңгырау тимәсенә басты. Якындагы багана башыннан төшкән яктылыкта капка түбәсендәге медпункт дигән язу аермачык укыла иде. Хатын сабырсызланды, тимәгә озак-озак басып торды. Аннары дөбердәтергә кереште. Ниһаять дымнан бүрткән өй ишегенең сыкрангандай шыгырдап ачылганы ишетелде. Йокыдан айнып җитмәгән, әмма ягымлы хатын-кыз тавышы: "Ишетәм, хәзер ачам", диде. "Мөнирә, мин бу. Киенеп чык тизрәк." Хәзер. Үзең дә яңгыр астында торма, кер", дип сөйләнә капканы ачты Мөнирә. 5 минут үткәндерме, юкмы, алар кире әйләнеп тә чыктылар. Мөнирә плащ кигән, юлдашының да иңенә куртка салган иде. Ишек төбендә аларны 15 яшьләрдәге кыз бала озатып калды. "Кызым, син дә озаклама, тиз генә киен дә килеп җит", диде аңа Мөнирә. Юлдашы бераз тынычлана төште иде булса кирәк. "Аны кузгатмасаң да ярар, йокласын", диде. Аның тавышында баягы сулкылдау сизелми иде инде. "Килсен", диде Мөнирә гади генә. "Бәлки ярдәме тиеп куяр." "Үзең генә ярдәм итә алмассың микәнни? Кирәге чыкмаса әйләнер дә кайтыр. Яшь кешегә нәрсә ул", диде Мөнирә, тыныч, хәтта битараф булырга тырышып. Алар ашыгып түбәнешкә таба киттеләр. Мөнирәнең сул кулында кечкенә чемодан, уңы белән юлдашын култыклап алган, аны егылудан сакларга тырыша иде. Мәктәп ишек алдына кергәч, хатын
иркә уянмаган иде әле, диде. Шыпырт кына керербез, аны бер шумабыз дип пышылдап диярлек җавап бирде Мөнирә. Алар өйгә кереп озак та тормадылар, хатын янә урамга атылып чыкты, янә югары очка таба йөгерде. Бу юлы медпунктка түгел, аны узып, күперне дә чыгып, аръякка куе шомлы агачлар каршына рәт булып тезелгән йортларның берсенә. Үрсәләнеп капканы какты. Бу шакылдау бөтен урамны аякка бастырырлык иде кебек. Күршеләрнең этләре яман өрде, кайдадыр казлар каңгылдашты. Эштәгеләр көттерделәр. Бик озак чыкмый тордылар. Ниһаять, ишек шыгырдады. Калын, ачулы хатын-кыз тавышы ишетелде. Ни кыланасыз ул хәтле? Ут чыктымы әллә? Машина кирәк, машина. Мәхсүм чирләп китте. Хәле начар дип үрсәләнеп җавап бирде хатын. Иштәге хатын сөйләнә-сөйләнә, ашыкмый гына капка бикләрен ачарга кереште. Аның тавышы нык йомшарган, ул гадәте шулай булганга гына мыгырдана иде инде. Мин монда машина кычаклап ятам мәллә? Янымда булса, шушы минутта чаптырыр идем дә бит. Юк бит. Син бит авылның хуҗасы. Председательгә бармый кемгә барыйм? Председатель дигәчтә, кемгә хуҗасың мин? Төн уртасында урыныннан куптарып кара син берәр шоферны. Машинасын кабыздырып кара. Иртән нәрәттә әйтсәң бер хәл булыр иде. Нәрәтне көтеп үлеп ятсын менә инде. Уралга барып кара. Бәлки аектыр. Мин кушты диярсең. Хатын кире йөгерде. Тагын бер капканы заклап кагып, аннан чыкканнарын көткәнче, хәлне аңлатканчы, ир кешенең машина ватык кузгатып булмас дигәненә төшенгәнче, әллә ни гомер узгандай тоелды. Хатын кире йөгереп кайтканда, аның кызган маңгаена тамган яңгыр тамчылары чыжлап парга әйләнәдер кебек иде. Мөнирә аны ишек төбенә чыгып каршы алды. Хәлне сүзсез аңлады. Бар, Гыйзетдингә йөгер, диде. Баштук шуңа гына эндәшәсе калган. Гыйзетдин аръякта, председательнең күршесендә. Хатын кире йөгерде. Бу чабуларның очы-кырые булмас иде шикелле. Ләкин ниндидер кудрәт белән ниһаять саташуга охшаган бу булгануның да ахыры җитте. Хатын кеше капкадан керүгә, өй эчендә ут кабынып ишек ачылды. Бу юлы озак аңлатырга кирәк булмады. Өй хуҗасы Гыйзетдин ишек алды түрендәге Нива машинасын кабызып та җибәрде. Өйдән хатыны йөгереп чыгып, плащын, кепкасын бирде. Аңарчы туктап калган кебек тоелган тормыш кинәт хәрәкәткә килде. Нива мәктәп турында туктап, фаралары белән түрдәге өй ишеген яктыртты. Хатын машинадан төште дә, йөгереп эчкә кереп китте. Озак та үтмәде, алар шәфкать туташы белән икесе озын буйлы ир кешене ике яктан култыклап алып чыктылар. Мөнирәнең кызы да килеп җиткән икән, ул да чыкмакчы иде. Әнисе, син монда гына йокла, иркәгә иптәш булырсың, диде. Аннары каршыга килгән хатынга таба борылып, менә Зиләйләнең килүе яхшы булды бит әле. Балаң өчен борчылып йөрмәссең, дип куйды. Мөнирә авылга Гыйзетдин белән янәшә, ир белән хатын артка утыргычларга урнаштылар. Машина нык гүләп борылды. Гыйзетдин район больницасынамы, дип сорады. Кармашка барабыз, дип җавап бирде Мөнирә. Билал абыйга. Билал абый кебеге район больницасында юк инде анысы, дип, ничектер бик йомшак кына аның белән килеште Гыйзетдин. Машина дымлы караңгылыкны фаралары белән йыртып, әүмән-тәүмән килеп, авылдан чыгып китте. Артта иренең биленнән кычып утырган хатынга, хәзер инде сулышына кабып каядыр чабарга, кемгәдер хәленең авырлыгын кабаланып аңлатырга, ярдәм көтәргә кирәкми иде. Хәл-әхвәлләр башкалар кулына тапшырылган. Башын суза төшеп, күн фуражка астыннан йылтыр күзләрен алга төбәгән, вак яңгыр һәм туктаусыз чәчрәгән пычрак белән томаланган пыяла аша юл сикәлтәләрен күрергә азапланган Гыйзетдин 5 чакрым араны күпме вакытта узар да, кармашка кайчан илтеп җиткерер. Участок хастаханәсенең баш табибы Билал Газимов ни әйтер? Аннары хастаны ничек дәвалар? Берсенә дә катнашып та, Газизеңә ярдәм итеп тә булмый. Бу хәл хатынны шомландыра, җигәрен алып хәлсезләндерә дә иде.
аның зиһене томаланып китте. Аннан соңгы вакыйгалар хәтеренә яман төш кебек өзек-төтек кенә булып сеңеп калдылар. Юлның сикәлтәләре хисапсыз. Һәр кайсында аның ире укшып куйгандай итә. Бу тавыштан хатынның йөрәге тибүдән туктап торгандай була. Ул кесәсеннән кулъяулык алып, иренә сузды. Ире авыз тирәләрен сөрткән иде, яулык каралды. Артына әледән-әле борылып караштырып килгән Мөнирә каяндыр алып мамык кисәге сузды. Ир кулында ул да тиз каралды, авырайды. Кан. Иң тирән чокырлар Кармаш урамында булса кирәк. Алар соңгы көчне алды. Участок хастаханәсенә олы урамнан борылып, үргә менәсе иде. Ниһаять килеп җиттеләр. Баш табиб әлбәттә монда түгел өендә икән, аны машина белән барып алырга кирәк. Шуңа күрә эшкә ирнең үзен генә алып кирип киттеләр. Хатынның хәтеренә бик нык уелып калды. Булдырда ире басып тора. Биленнән хастаханәнең шәфкать туташы Гөлфия кычып алган. Кара плащ өстеннән Мәхсүмнең сынын икегә аергандай ак халат җиңе сузылган. Ул башын артка каерып хатынына карый. Суырылган, арган йөзендә хәлсез елмаю. Юаткан да шикелле ул, шул ук вакытта бәхиләшкән дә кебек. Ишек өстенә беркетелгән лампочка яктысында бу караш бигрәк тә машина эчендәге караңгылыктан караганга бик ачык күренде. Лампа яктысы көчле иде. Ул диварларның, ишекнең искелеген, тузганлыгын, бинаның кечкенә, шыксыз икәнлеген аеруча ачык итеп күрсәтте. Гүяки, күрегез, мәңгелек караңгылыкка илтә торган юлның башы менә шушындый була дип, аяусыз битарафлык белән кисәтә иде кебек ул. Кинәт, ул моннан үз аягы белән чыкмаячак дигән уй бәгырне ярып узды. Кире кайтмаска китергәнмен. Ах, үкенечкә булды аның бу уе. Югыйсә бит ул кулыннан килгәннең һәммәсен эшләде. Ләкин шумлануы, алдан хәсрәтләнә башлауы, әлеге өметсез уе. Шушы ишек төбендә ул аның белән хушлаша башлады. Аларның мәңгелеккә өзеләсен шул мизгелдә тойды. Һәм моңа иренең хәлсез елмаюы түгел, бәлки хан заманыннан калган бинаның шомлы, битараф, салкын кыяфәте рәвеше сәбәп булды. Гүяки аның эчендә инде бик күпләрнең соңгы сулышы өзелеп, караңгылыкта, бушлыкта юкка чыккан. Һәм бу биредә бик тә гадәти хәл иде. 2 көннән соң бу юлы инде хасталарны йөртә торган УАЗ машинасында юрганга төрелгән тынсыз гәүдә янына утырып китеп барганда, хатын арткы тәрәзә аша кирфек тә какмый, күздән югалганчы шул бинага карап барды. Дөрес, көн яктысында ул күңелне артык шомландырмый. Чөнки яңа булдыралган кадәр ям кертергә тырышканнар. Кыймасын эчтән сарыга, тыштан зәңгәргә, тәрәзә яңакларын акка буяганнар. Әмма бу буяулар 80 яшьлек карчык битенә ягылган иннек кершән кебек кенә. Күпме яңгырлар юып, күпме карлар сыйпап узган бу йортның туфрак төсенә кергән бүрәнәләрен. Күпме күзләр аларга өмет белән текәлгән дә, яннарында күпме яшьләр түгелгән. Шуларга тагын берәүнең ачы яшьләре кушыла икән. Аннан ни үзгәрә? Менә юл борылды. Алар авыл урамына килеп керделәр. Хатын як-ягын күздән кичерде. Нык ихаталар эчендә, түбәләре сырлап ясалган биек капкалар артында, шелтәрле кәрнизләре, иркен янкырмалары белән киязләнеп утырган йортларны, авыл ичендәге озын ак ферма биналарын, очарга әзерләнгәндәй зур-зур ракеталарга охшаш, борыннарын болытларга төбәп баскан силус манараларын күрде ул. Бу йортларда, бу биналар тирәсендә җиргә нык басып, эшләгәндә йөрәге җилкенә,
ашаганда колагы селкенә торган кешеләр яши. Алар тагын да шәбрәк өйләр салу, тагын да матуррак киенү, тагын да күбрәк рәхәт күрү турында уйлыйлар. Ә менә аяк астында җирнең ныклыгын тоймый башлаганнар өчен, йөрәге нечкә-җепкә эленеп калгандай көч-хәл тибеп, сызланудан сыгылып төшкәннәр өчен, әҗәл белән йөзгә-йөз очрашканнар өчен, әнә шул калкулык өстендәге иске бина. Бу уйлардан кинәт хатынның зиһене ачылып киткәндәй булды. Ничек мин моңарчы бу хәлгә түзеп яшәдем икән дип уйлады ул. Нигә мин бөтен халыкка, без нишләп болай ваемсыз, нигә без гомеребезнең иң авыр минутлары киләсен уйламыйбыз, нигә бу хакта алдан кайгыртмыйбыз дип кычкырмадым икән? Ни өчен мин, җанда гайрәт, тәндә көч бар чакта, вак-төяк җитмәүчелеккә түзеп тә була, кеше кулларына калгач ниләр күрәсебезне алдан уйлыйк димәдем икән? Ә бина әле нык тора, аны кузгатып та, үзгәртеп тә булмас шикелле. Гүяки аның янында вакыт үзе туктап калган иде шикелле. Баш өстенә ишелердәй булып салынган болытлар да, үзәккә үтеп сибәләгән яңгыр да, үтмәскә дип килгәннәр иде сыман. Мәдинә Маликова. Фидая. Икенче бүлек. Әмма гомер агышы туктамый. Үтмәстәй тыелган яңгырлар да узып китә. Дөнья үзгәреп тора. Ул елның майында да күк йөзен атналар буе каплап торган салынкы болытлар вакыты җиткәч таралды. Үз нәүбәтендә җәй, аннары иртә кыраулы көз килде. Аннан соң тагын бер ел узып, көзге болытлар янә яшь кыярга кереште. Иртән күзен ачуга Давыт тагын яңгыр дип уйлады. Һаман туктамаган, коюын белә. Парланган тәрәзәләр булай да сүрән көн яктысын саран үткәрә. Үй кыегыннан тигезле-тигезсез коелган тамчылар гүяки тыштагы салкын күлдәвеккә түгел, бәгыргә тама иде. Аш бүлмәсеннән Фазиләнең савыт-саба шалтыратканы ишетелде. Менә ул ишектән башын сузып: "Давыт, ишетәсеңме соң?" дип сорады. "Телефон шылтырый бит, ник алмыйсың?" "Әйе шул, шылтырый." Тик Давытның тыңлыйсы килми. Чөнки күңеле рәтле сүз әйтмәсләрен сизә. Әмма кемдер аны бик кирәксенә ахрысы. Ямсыз зыңгылдау туктамый, колакны йыртып озак-озак кабатлана. Тыңламый котылып булмастыр мөгаен. "Алло. Директорның секретаре икән. Давыт абый, хәерле иртә." Таушы дәртле, сөенче аламыни. Яшең 17дә чакта көзге яңгырлар гына кәефне җимерә алмый шул. "Телефонограмма сезгә." "Я, укып күрсәт әле. Туйга чакыралармы әллә?" "Юк, туйга түгел. Нәрсәгә икәнен әйтмәгәннәр. Урман хуҗалыгының баш инженеры иптәш Гаяровны сәгать 9-га иптәш Нурханова." Бу урында кыз тотлыгып калды. Аннары гаҗәпләнгәндәй: "Үтенеп дип яздырдылар монда. Нурханова сезне үтенеп чакыра.
Телефонограммаларда мондый сүзне гомер очратмаган Давыт үзе дә сәерсенеп куйды. Ләкин аны тагын бер нәрсә гаҗәпләндергән иде әле. Кем ул Нурханова? Соң шул теге райкомның 3нче секретаридер инде, диде кыз. Күптән түгел яңаны сайлап куйдылар дип сөйләгәннәр иде бит. Ие. Җәй башында Гайнуллинны Казанга министрлыкка эшкә алдылар. Аның урынына хатын-кызны куйганнар иде. Моңарчы эш төшмәгәч, онытылып киткән. Пычрак ярып районга барып йөрисе килми иде. Телефоннан гына сөйләшеп алсаң ярамас микән? Әмма Давыт бу уеннан шундук кире кайтты. Беренче чакыруында ук бармый калу килешмәс. Аннары килеп, районда Давытның үз йомышы да бар иде. Иренең сөйләшкәнен ишетеп торган Фазиләнең сукранганы ишетелде. Тагын районга чакыралармы? Синсез тора алмыйлармы әллә? Инде бер буш көнең бар. Ине карарсың дигән идем. Шимбәлә баса бүген. Тәрәзә рамнары какшап беткән әнә. Юга чирәтләп ябып та булмады. Абзар ишегендә карыйсы бар. Давыт дәшмәде. Аш бүлмәсенә чыкты да, өстәл янына утырып, чынаягына чәй ясады. Юынгыч янында сыерга он суы булгатып азапланган хатынының аркасына, кыршылган жакетына гаеп эзләп карады. Икесе дә озын буйлы, озынчарак йөзле, кара чәчле булгангамы? Әллә холык-фигыльләрен дә охшатыпмы? Аларны кайчакта абыйлы-сеңелле дип беләләр. Танышлары да бигрәк пар килгәнсез, ничек шулай табыштыгыз дип кызыгып карый иде. Ләкин менә мондый көннәрне үзеңә охшаган хатыныңны түгел, үз-үзеңне күрәсең килмәгән чаклар була. Бигрәк тә каршыңда кирле-мырлы сүз сөйләп торсалар. Фазилә борылып карамады. Әмма иренең уйларын аркасы белән үк тыеп торган икән. Чиләген күтәреп ишектән чыгып киткәндә: "Бар, юлда батып ятканда әйткән иде бу диярсең әле", диде. Давыт каты пешкән йомыркага төелә язды. Ир өйрәтеп маташкан була тагын, йомырка пешерә белмәгән башы белән. Башка вакытта УАЗиген кабызып юлга чыккач, аның күңеле тынычлана, моторның тигез гөрелтесе гүяки йөрәк тибешендә бер җайга сала торган иде. Әмма бүген алай булмады. Әллә туман, әллә вак яңгыр пәрдәсе астында каралып яткан шәрә басулар, сыры коңгырт яфракларын инде кыйып бетерә язган, шәбәреп, мескен кыяфәткә кергән каенлыклар, алгы пыялага туктаусыз чәчрәп сыланган сыек лай иштәге ачуны отыры кабартагына барды. Кайчаннан бирле коя бит инде, очы-кырые һич күренми. Соңгы атнаның көннәре дә сыры су тулы юл чокырлары кебек бер төсле ямсыз, эч пошыргыч тоела иде. Шушы сыры, салкын, юеш, күңелне изә торган сәгатьләрдә аның бөтен яшәешен үзгәртәчәк, язмышын хәл итәчәк вакыйгаларның яралганын, соңыннан үзенең дә нәкъ шушы иртәне күп тапкырлар сагынып һәм сызланып искә алачагын белми иде әле ул. Хәер, безнең кайсыбыз гына киләчәген алдан күрә аласың? Күпчелек очракта без бу дөньяда һәммә нәрсә кабатланып тора, кичә баеган кояш бүген иртән тагын чыга, сүрелгән ай атна үтүгә яңадан туа, көз артыннан кыш килә, аннары яз җитә дип уйлыйбыз. Ә бит бүгенге таң кичәгечә түгел, 3нче көндәгечә дә түгел, бәлки өр-яңача ата, җилләр бүтәнчә исә, кошлар башкача сайрый, шәфәк нурлары да офык сызыгы артыннан моңарчы күрелмәгән төсләр бөркеп, янки тирәк ябалдашларын яңача мана. Безнең баш очыннан бер мәртәбә агылып узган болытлар да бер кайчан кире әйләнеп кайтмыйлар. Тик безнең күзләргә җитәлек, күңелләргә сизгерлек җитенкерәми шул. Таңнарның балкышларын һәм болытларның агышларын төсмерләре белән аерып күрә белмибез. Язмышыбызның борылышларын башында ук сизми калуыбызда
Шуннан киләдер мөгаен. Райкомның аксыл сарыга буялган 2 катлы бинасы янына килеп туктагач, Давыт машинадан төшеп, кызган йөзен күтәреп бераз вакыт салкын яңгырга куеп торды. Суынырга, тынычланырга тырышты. Җитәкче янына кызуланып, кәефсезләнеп барып керү бер кайчанда хәерлегә булмый. Ишектән бераз читтәрәк ләмле су тулы озынча калай савыт тора иде. Давыт андагы озын саплы пумала белән ботинкаларын озаклап юды. Яңа җитәкче янына, бигрәк тә хатын-кыз каршына барасын уйлап, урманчылар формасын кигән иде ул. Эшкә кереп, гардеробка шинелен, фуражкасын элеп куйгач, зур көзге каршына басып, кителен тарткалады, бөтен кыяфәтен җентекләп күздән кичерде. Формасы килешле аның, пөхтә аспай, үзенә таманлап махсус тегелгән. Буйсында, Аллага шөкер, кеше арасында югалып кала торган түгел. Кая барса да бер башка калкып тора. Метрда 90 сантиметр. Куе кара чәче артык шома да, килешсез тырпаючан да түгел, җай гына дулкынланып ятып тора. Йөз ак, күзләр тере. 3нче секретарьнең бүлмәсе 2нче катта, коридорның алгы башында ук иде. 2 яктан тизелеп киткән бер төсле ишекләр турыннан узганда, Давыт ирексездән чырайын сытты. Пышкы чүбеннән укмаштырылган бу ишекләрнең өсте фанер булып, аңа имән тактага охшатып, майлы буяу сыланган иде. Мондый ясалмалыкны күңеле кабул итмәгән Давытка, биредәге бер төсле бүлмәләрдә утырган кешеләрдә дә шундый ук ясалмалык бардыр сыман тоелды. Аргы баштагы ишек тә башкаларның игезәк сыңары иде. Аңа яңа язу кадаклаганнар. Нурханова Фидая Госмановна. Сирәк исем. Телгә дә бик үк җайлы түгел сыман. Бүлмәнең элекке хуҗасы Гайнуллины искә төшереп, Давыт көрсенеп куйды. Ул каршы килеп 2 куллап исәнләшә, өстәл аркылы түгел, янәшә утырып ачык итеп сөйләшә торган иде. Дөньяның рәтен белә Гайнуллин. Яши белгән кешегә урман кирәк. Тормыш көткәндә дә, ял иткәндә дә. Менә хәзер ишек бикле булып чыкса, Давыт сөенәчәк кенә иде. Әмма аның бу яшерен өмете акланмады. Йозакта бер бәйләм ачкыч эленеп тора, димәк, хуҗа урынында. Давыт бармак буыннары белән фанер ишеккә суккалады. Эштән яңгыравык нечкә тавыш ишетелде. Керегез. Давыт көрсенеп эшкә атлады. Иң беренче күзгә ташланганы гөлләр булды. Почмак бүлмә булганга, тәрәзәләр 2 якка карый, төпләре тулы бүрек-бүрек кызыл чәчкә аткан яраннар, тамчы гөлләр. Биредә элек хөкем сөргән ирләр чакырыслыкка күнеккән Давытның күзләре камышкандай булды. Түр өстәл артыннан ая-гүрә басып кулын сузган хатынга карагач, ул тагын да ныграк сәерсенеп китте. Мондый кабинетларга, дәрәҗәле өстәлләр артына кереп утырган хатыннар гадәттә ир кыяфәтле, тупасрак чырайлы һәм эре бәдәнле була. Алар бу охшашлыкны тагын да көчәйтергә теләгәндәй, кара яисә зәңгәр костюм киеп йөри. Ә бу исә челтәрле изүе күкрәкләренә сыланып, нечкә билен кысып торган, ачык крән төстәге бәйләгән күлмәктән иде. Анысы бер хәл. Иң гаҗәбе шунда. Бу хатын шибәр. Чынлап торып бик шибәр иде. Дөрес, Давытның исенә төште. Район җыелышларында аның күзгә чалынып киткәләгәне булды. Ләкин ул чакта аңа текәлеп каралмаган икән. Хәзер менә якын ук килгәч аның шибәрлеге гаҗәпкә калдыра. Караган сайын карыйсыны китерә. Бөтен җире килешле. Сул яктан юл ясап таралган алтын сары чәче дулкынланып иңнәренә төшкән. Зәңгәр күзләренең карашы үткен һәм уйчан. Түгәрәк ак йөзен бераз эрерәк, тигез ак тешләре яктырта. Тулышып торган иреннәренә чиста күңелле кешеләрдә генә була торган бераз кыенсыну катыш, эчкерсез елмаю эленгән иде.
Фамилияларын әйтеп танышканда, Дауыт каушап китеп, аның кулын учында озаграк тотты ахыры. Нечкә нык бармаклар кыш баласы кебек тыпырчынып куйдылар. Дауыт кызарынганын тойды. Нурханова үз өстәленә терәп куелган өстәл кырыендагы тирән кәнәфигә ишарә ясады. Утырырга тәкъдим итте. Дауытның фикере чуалганын сизмәмешкә салышмады. Гади генә итеп, форма кигән кешене күргәч, үзем дә бераз каушап киттем әле, дип елмайды. Күренеп тора, үзе ул тамчы да каушамаган. Моны фәкать сүзне ипле башлап җибәрү өчен генә әйткән иде. Әмма Дауыт биреште. Саламга тотынгандай сүзне ялгап китте. Безнең эш хәрби хезмәткә тиң бит ул, диде. Белмәгән кеше каушап төшсә дә гаҗәп түгел. Урман сакчыларына форма киемен заманында Петр I керткән. Килегез безгә, бик шәп музейыбыз бар, карап китәрсез. Кәнәфигә утыргач, Дауыт кинәт кичерәеп киткәндәй булды. Өстәл артындагы биегрәк урындыкта утырган Нурханова белән тигезләнеп калды. Башкаларга өстән карарга күнеккән кеше өчен бу сәер иде. Ул үзен җайсыз хис итте. Ләкин аяк өсте сөйләшеп булмый бит инде. Ул аякларын сузып җибәргән иде. Ботинкаларының өстәлнең икенче ягына ук сузылып чыкканын тойды. Нурханованың шул тарафка күз салганын күреп, тезләрен өстәл аратасына бәреп, аякларын кире тартты. Каһәр суккыры. Гайнуллин заманында да шушы кәнәфигә утыра торган иде бит ул. Аякларын кая куя иде соң әле. Җитмәсә, бүлмә хуҗасына ян белән утырып, муенны борып сөйләшүдә шактый җайсыз икән. Нурханова аның көйсезлекләрен сизми дә кебек. Тыныч кына нечкә тавыш белән үзенең инде урман хуҗалыгы музеенда булганлыгын сөйли. Ул Баллыбылын мәктәбендә директор булып эшләгән икән, урман хуҗалыгына укучы балаларын алып барган. Фанер цехында да булганнар, бизәкле кошык савытларны ничек ясаганнарын да күргәннәр. Агач савыт саба цехыгыз бик ошый безгә. Хәл кадәренчә ала идек без аларны. Мәктәп олимпиадаларында җиңеп чыккан балаларга бирү өчен бик яхшы бүләк бит. Дауытның башында бер генә сорау буталды. Моңа миннән ни кирәк? Ял көнне, бу пычракта 20 чакрымнан Дауытны булай гына танышыр өчен чакырып китермәгәндер. Араларны җайлау-майлау, Дауытның күңелен йомшарту максаты белән сөйли ул буларны. Акыллы ир җитәкче дә шулай итәр иде. Син миңа моны бир дә тегене эшлә дигәнче, бераз вакыт юк бар сүз үрчетеп алыр иде. Ләкин бу чибәр хатынның йомшак, нечкә тавыш белән ирләр сүзен сөйләп утыруын күңел кабул итәргә теләмәде. Урмандагы һәр кош үзенчә сайраган шикелле, адәм балалары да кыяфәтләренә, утырган урыннарына, ниһаять җенесенә карап, үзләренчә сөйләшергә тиешләр. Дауыт сәерсенүен һәм ризасызлыгын яшерә алмыйча, күке булып кычкырган ут койрыкка тап булгандай кирфек тә какмый, Нурханованың йөзенә текәлде. Ярыйла ул үзе генә шулай сәер сайраса, ягъни сөйләсә. Аңа соң ничек җавап бирергә? Шулай ук үзеңә хас булмаганча кыланыпмы? Әгәр бу хатын белән башка берәр җирдә, әйтик клубта, театрда яисә кунакта очрашсалар, Дауыт белер иде ничек сайрарга. Югалып кала торганнардан түгел. Ләкин урыны нинди бит? Шушындый җитди рәсми урынга мондый тәти апаны кертеп утыртырга кайсы түрәнең акылы җитте икән? Хатын кызга юл бирәләр имеш, күтәрәләр. Таптылар гадәт. Хәзер Дауыт нишләргә тиеш инде? Иң яхшысы бу чибәркәйне өстәл артыннан күтәреп алу гына булыр иде дә бит. Шунда ул бозлы җил бәргәндәй артка тайпылып куйды. Нурханованың ак йөзеннән, боз кыйпылчыкларына әверелгән күзләреннән кытып салкыны бөркелгәндәй булды. Ай-һай, сизгер икән үзе дә. Дауытның уйнак уйларын тыйып та алган. Озаграк шулай карап утырса, үпкәң шешәр, Алла сакласын. Хәер,
Нурханованың араларны бөтенләй суытасы килмейді булса кирәк, тәрәзәгә борылып гөлләргә карап торды. Аннары зур сүз башлаганын сиздереп, көрсенеп куйды. Терсәкләрен өстәлгә терәп, кул бармакларын бер-берсенә аралаштырып кысты. Аның сул кулында, атсыз бармагында нечкә генә алтын балдак ялтырый иде. Сезнең белән киңәшәсе бар иде, диде ул. Давыт дәшмәде. Киңәшәсең булгач, үзең безгә килеп китсәң дә зыян итмәс иде, дип уйлады иченнән. Шундук моңа үзе җавап та бирде. Анда барса, Давытның йөзенә астан үрелеп карап сөйләшергә туры киләчәк шул аңа. Суыклар башланганчы, Кармаш хастаханәсенең котельныйын көйләп җибәрергә, инфекция бүлеге бинасының түбәсен ябарга кирәк иде, дип дәвам итте Нурханова. Давыт тагын авыз ачмады. Кайсыдыр авылдагы участок хастаханәсенә аның ни катышы бар? Нурханова аңа туп-туры текәлде дә, 30 кубометр такта кирәк, диде. Тынлык урнашты. Алар бер-берсенең күзенә шактый озак карап тордылар. Ниһаять Давыт авызын ачты. Такта кирәкмәгән кеше юктыр инде ул, диде көлемсерәп. Тик ник аны миннән сорыйсы иттегез? Лесхоз директоры иптәш Мингалимовка кушыгыз гына. Район үз кулыгызда бит. Сөйләштем. Бирә алмыйм ди. Ел ахырынача тәмамлыйсы төзелешләр күп. Һәр кубометр учетта. Ә хастаханә быел тапшырылачак төзелешләр исемлегенә кертелмәгән. Планга кертмәгәнсез, исемлеккә язмагансыз. Хәзер инде мин такта урлап китерер дип өметләнмисездер бит. Нурханова аның күзләренә туп-туры карады да, өзеп-өзеп: "Әйе, нәкъ менә шулай. Урлап китерерсез дип өметләнәм", диде. Давыт сызгырып җибәрүдән чак кына тыелып калды. "Әйе, ишетмәсәң ишет. Ә ул моңарчы мондый югары урыннарга шырт илеләрне утыртмыйлар дип ышанып йөрийде тагын. Шибәрлек булгач, акыл гел кирәкми икән бит. Менеп утырган менә. Хәзер инде Давытны әвәрә итмәкче. Юк инде, апакаем, барып чыкмас. Матур хатыннар күп ул дөньяда. Ә Давыт үз-үзенә бер генә." Ә Нурханова Кармаш хастаханәсе хакында сөйли иде. Районның мәйданы зур, җитмәсә кыяр кебек озынга сузылган, бер башыннан икенчесенә 95 чакрым. Ә район үзәге Суташ, бер кырыйдарак. Урталыкта Суташтан 30 чакрымдагы Кармашта ашыгыч ярдәм үзәге ачу, хирургия бүлеге булдыру бик кирәк. Күпме хасталарга вакытында ярдәм күрсәтелер дә, күпме гомерләр сакланып калыр иде. Урынбасар шул рәвешле сөйли бирде. Сүзләре Давытның бер колагыннан кирип, икенчесеннән чыга торды. Аның фәкать бер генә сорауга җавап аласы килә иде. Моңарчы кара-каршы килеп, ике авыз сүз дә сөйләшмәгән килеш, нишләп әле бу хатын нәкъ менә Давытка шундый четерекле йомыш белән мөрәҗәгать итәргә булган? Бу сорау кычкырып әйтелмәде. Әмма Нурханова үзенең шактый озынга сузылган сүзен аңа җавап рәвешендә төгәлләде. "Сез яшь кеше, тәвәккәл, уңган. Алда торган эшләрнең иң мөһимен аерып ала беләсез. Районда күп урманнар утырткансыз. Агач савыт цехында сез оештыргансыз икән. Эчендә җаны бар кешегә хастаханәнең ни кадәр кирәклеген аңлатып та торасы юк. Бу бит кашык ясау цехы гына түгел. Монысы авыртканрак җиргә тиде. Ул цех артыннан Давытка күп чабарга, күп тапкырлар ризыгы булса, тимер калак та ярап тора дигән сүзләрне тыңларга туры килде. Хәзер әнә район түрәләре килгән бер кунакка бүләккә бизәкле агач савыт биреп, шуның белән мактаналар. Ярый безгә каткан тезгә.
Шунысын гына булдырсак та дип уйлады Давыт. Иң кирәген үзегез кайгыртыгыз инде. Урыныгыз югары, тик менә хастахана кадәр бинаны аннан-моннан йолкыштырып, урлаштырып, коры тәвәккәллек белән генә торгызып була микән? Дөрес, Кармаштагы ул хәрабәне янындагы сарай келәтләре белән бергә бульдозер белән сыдырып алырга күптән вакыт җиткән җитүен. Моннан 2-3 ел элек килгән баш врач Газимов аның тирәсенә агачлар утыртып, тәрәзә яңакларын буяп, кот кертергә маташа-маташуында. Аннан гына хастахана рәтләнәме? Тик менә андый зур бинаны төзү атын-кыз кулыннан килә торган эш түгел шул. Бу Нурханова дәрәҗәле урынга менеп утырса да, акылга бик бай түгелдер күрәсең. Бу уйлар Давытны кыюландырып җибәрде. Ул кулларын җәеп ясалма елмайды. Һәммәсен аңлыйбыз, Фидая. Каһәр суккыры, атасының исеме онытылып китте тагын. Ишекнең теге ягына язылган иде бит югыйсә. Госмановна, дип аның исенә төшерде Нурханова. Әйе, Фидая Госмановна, бөтенесен эшләр идек. Мөмкинлеге генә юк. Алай да истә тотарбыз. Киләчәктә берәр җае чыкмасмы? Ләкин истә тотмаячагы, бусаганы атлап чыгуга онытачагы көн кебек ачык иде. Безнең алда да зур эш тора бит әле, дип сүзне икенчегә борды ул. Баллы булын буасы тирәсенә нарат утыртасы бар. Үсентеләре дә кайтарылган, кеше җитми. Мәктәп балаларны бирми, директор киреләнә. Сезнең бер сүзегез җитә, әйтегез әле шуңа. Нурханова карашын өстәлендәге кәгазьләргә төбәде. Озын алтын су кирпекләреннән ак яңагына күләгә төшкәндәй булды. Уң ягы чәч белән капланган киң шума маңгаенда уйлану чагылды. Бу рәвешле нәкъ кирәкле минутта бөтен диккатне бер ноктага туплап, бер мәсьәлә турында тирән итеп уйлау ир-егетләрнең иң төплеләренә хас сыйфат. Хатын-кыз кагыйдә буларак теленә беренче килгәнне әйтеп салса да, соңыннан кайтып уйлагач үкенә. Әмма ирләргә хас булганча тирән уйлану Нурханованың мөлаемлыгын киметмәде. Тик серлерәк, аңлаешсызрак кына итте шикелле. Менә ул башын күтәрде дә, «Хәзергә булмый», диде. Балалар бәрәңгедә. Менә күрдегезме? Давыт урыныннан торып басты һәм бу юлы инде гадәтенчә Нурхановага өстән карады. Булмастайны булдырып булмый шул. Нурханова да урыныннан кузгалды. Саубуллашканда икесе дә көчәнеп диярлек елмайдылар. Икесе дә бу очрашудан ризасыз калганнар, аннан да бигрәк киләчәктә дә борчаклары пешмәсен аңлаганнар иде. Алай да чыгарга дип ишекне ачкач, Давыт борылып карады. Нурханова тәрәзә янына барып баскан иде. Ул Давытның карашын тыеп, бөдрәләрен сирпеп башын борды һәм боздай салкын карашы белән аңа чыгып китәргә боергандай итте. Әйе, һәр нәрсәнең үз урыны бар шул, дип уйлады Давыт, коридор буйлап чыгу ягына барганда. Ташлы тауда тал үсми, сазламыкта чыршы нарат мантымый. Биеп торган чаптарларны авыр йөк арбасына җикмиләр. Бөдрә йонлы әнчекләрне бүрегә өстөрмиләр. Бу апакайның да урыны җитәкче өстәл артында түгел. Әнә мәдәният йорты урам ашагына. Шунда баш булып алсын иде дә, җырчы биючеләрне өндәсен иде һәр төрле тәвәккәллекләргә. Зиһене таралган Давыт баскыч борылышында берәүнең кочагына барып кергәнен сизми дә калды. Районның төзү-монтаж идарәсе начальнигы Тауис Мирхужин икән. Бик яхшы кеше, чөнки яши белә, урманда еш була. Куе кара кашларын җыерып, борынын салындырып йөргән чагын күрмәссең. Бу юлы да менә кысык кара күзләрен ярык кына калдырып, шукланып елмая. Багана баскычларда аунама дип килеп, кайсы юнсез начальник өнеңне алды булай? Исәнме?
Син дә килеп ятасыңмы ни? Диде Давыт ничектер каушап. Кем яныннан чыгып килгәнен нилектәндер әйтәсе килмәде. Әллә үзе иртәдән явызланамы? Үзе дигәне райкомның беренче секретаре Искәндәровны аңлата иде. Давытка турысын әйтми чара калмады. Аннан түгел, өченче белән сөйләштек. Нурханова да булдыңмы ни? Син дә аның тарафына сукмак сала башладыңмы әллә? Үзе чакырып алды. Агач материаллары кирәк ди. Булдымы соң? Бусы инде хәйләкәр үчекләү аралаш әйтелде. Нәрсә? Дип аңламаганга салышты Давыт. Агач материалын бирдеңме соң? Бездә каян булсын ул? Бүтән төзү материаллары сезнең кулда лабаса. Давыт Мирхуҗинны әйләнеп үтеп китмәкче иде. Тегесе аркылы басты да, башын кайрып, аның йөзенә текәлде. Тәҗрибә җитмидер әле. Эшенең рәтен белмидер, шуңа мине чакыргандыр дип мыгырданды Давыт. Алай димә, булыр сиңа тәҗрибәсез. Егетләрнең кайсын чакырырга икәнен бик яхшы белә ул. Бөтенесе үз кулында икәнен аңлый. Кинәттән үсеп китте бит. Сәнәктән көрәк булды. Уңган хатыннар шулай бит хәзер. Ирдән арынулары була, шундук мантып китәләр. Давыт Мирхуҗинга чын күңелдән көнләшеп карап куйды. Рәхәттә яши инде шайтан алгыры. Бер кайчан күңелен төшерми, кисезлекләргә көлеп кенә карый. Атна буе кыйган яңгыр да аның шат күңелен җибетмәгән, шуклыгын киметмәгән. Аның янында Давытның да кәефе яхшыргандай булды. Әле генә бүлмәдә булган сөйләшү көлке булып тоела башлады. Давыт аны мәзәккә сабыштырып сөйләп тә бирмәкче иде, тик бүлдерделәр. Аскы коридорда шау-шу купты. Кемнәрдер дөбер-дөбер баскычтан менә башлады. Давыт белән Мирхуҗин диварга елышып юл ачтылар. Талчыккан кыяфәтле 5-6 ир-атның һәм кыска соры пальто өстеннән озын кызыл шарф очларын сузып салган бер хатын-кызның моңарчы районда күзгә башка чалынганы юк иде. Киемнәре дә авыл җиренә ятышлы түгел, замша һәм күн курткалар, джинсы чалбарлар, ирләрнең икесе сакал җибәргән иде. Берсе Нурханова бүлмәсен сорады. Күрдеңме? Дип каш сикертте Мирхуҗин алар узып киткәч. Озакламый ул Нурхановага коридор буйлап чират тезеләчәк әле. Миңа аркылы төште бит булар. Соңрак килергә туры килер инде. Алар сөйләшә-сөйләшә ишектән чыкканда, райком каршына зәңгәр УАЗик килеп туктады. Кара, баллы болын алашасы килеп ята, диде Мирхуҗин, ачы елмаю ашап шаман белән. Электрә күрмәсен тагын, берәр нәрсә теләнә башласа, котылам димә. Һәм УАЗикны читтәнрәк уратырга тырышып, шыпан-шыпан гына урамның теге ягына юнәлде. Анда күксел Жигулиына утырып китеп тә барды. Ул арада УАЗиктан 40 яшьләрдәге таза гәүдәле хатын чыкты. Бу шул Мирхуҗин Алаша дигән кеше Үзәк колхозы рәисе Ниса Таштимерова иде. Ул Давытның сәламенә баш кагып кына җавап бирде дә, сулы савыт янына барып итеген юарга иелде. Аркасыннан караганда Ниса чыннан да ир кыяфәтле иде. Калын кара плащ астында киң җилкәләре уйнаклап тора. Кара берет читеннән кыска чәчләре тырпаеп күренә. Таштимерова районга гына машина белән килә. Авыл арасында ат җигеп йөри. Чыбыркысын кулдан төшерми диләр. Ул пәһлеван ирләрдәй калын тавыш белән командирларча кискен итеп сөйләшә. Кызып киткән чакларында каршы әйткәннәргә чыбыркысы белән тамызып алырга да күп сорамый имеш. Бер генә яктан да ирләрдән калышмаска тырыша Ниса. Шулай бер вакыт мәҗлестә бәхәсләшеп, бер стакан аракыны тын да алмый эчеп бетергән дип сөйлиләр. Ничек итеп диген әле? Ике кулын аркасына чалыштырып куйган да, мөлдерәмә стаканны тешләп күтәргән һәм шул килеш чимергән. Аракысы да тегендей мондый гына түгел, посольский булган диләр. Моннан 6-7 ел элек рәис булып 3-ме 4-ме ел эшләгән чагында мәҗлесләрнең бик модада вакытында егетлеген исбат итәр өчен кыланган ул моны. Һәм шуннан да телгә кирип калган бу егетлек.
Даны еллар аша үтеп, Давыт кебек яшь кадрларга да килеп иреште менә. Ир-ата хәле Таштимерова турында төрлечә сөйли. Бар сукранучысы, бар сокланучысы. Әмма һәммәсе дә аны гайре табигый күренеш дип санасалар да, гаепләмиләр. Зур хуҗалык башына куелган хатын-кызның шундый булмый чарасы юк дип исәплиләр. Әйтик, Нурханова урынына Ниса булса, нишләр иде икән? Һәр хәлдә Давытны үтенеп чакырып тормас, очрашкач читләтеп әңгәмәләр корып утырмас иде. Аның ишеләр гомумән үтенә белми, таләп кенә итә. Брезент тышлы зәңгәр УАЗигын түбәсеннән сазга батырып, урман хуҗалыгы конторасының каршына килеп туктар иде дә, бүлмәгә бәреп кирип гайрәтле тавыш белән "Такта бир давай" дияр иде. Кирләнеп торсаң, чыбыркысын сызгыртырга да күп сорамас иде. Кая кирер тишек тапмассың, соңгысын биреп кутылырдай булырсың. Һәм шунысы кызык. Ул бит хаклы булыр иде. Бик тырышса, Давыт бераз такта юнәтмәслекмени? Алайда Нурханованы тыңламыйча дөрес эшләдем, дип уйлады ул. Үз урынында утырмаганын белеп торсын. Таштимерова һаман әле иелгән килеш резин итеген сулы пумала белән ышкый иде. Плащ итәге тырпаеп күтәрелгән, астан сызылып оппак шелтәр күренә. Эчке күлмәк итәге. Давытка ул кинәт бик кызганыч булып тоелды. Кай ягына менгереп утыртсаң да, атын кыз үзе булып кала инде, дип уйлады ул көрсенеп. Ходай шулай яраткан. Мәдинә Маликова. Фидая. 3-нче бүлек. Нурханова тәрәзә янына басып, гөл чәчәкләре аша үрелеп, тышка, яфраклары тутык төсенә кергән, шәбәргән агачларга, ишек алдының юеш асфальтына, яссы кара түбәле гаражларга карады. Әнә андагы киң ачылган капкаларның берсеннән яшел УАЗик килеп чыкты. Ишек алды уртасында туктады. Аның ачык тәрәзәсеннән кара мыеклы яшь егетнең башы күренде. Ул сузылып өскә карады. Нурханованың шоферы балкыш иде бу. Фидая тәрәзәне ачып, аңа урамга чыгарга кушып, кулын изәде. Аннары тәрәзәне япты да авыр сулап куйды. Көне нинди бит, көне. Өстә соры болыт юрганы. Аста кара буламыкка үрелгән басулар, уртада теләсә нинди плащ аркылы дым булып саркый торган вак яңгыр. Йөзләрне сүрелдерә, кулдан эшне төшерә, күңелне изә торган мөхит. Хәер, борынгы гадәтне искә төшереп, мунча ягып, бәлеш пешереп, самавыр янында гәп корып утырсаң, көн дә булай ямьсез тоелмас иде. Тик заманы ул түгел. Фидаянең тормышы андый түгел. Аның гаме халык гаме. Халык кырда, бәрәңге алуда. Район җитәкчеләренең һәр кайсы аерым колхозларга беркетелгән. Нурханова үзәктә булырга тиеш. Хәзер ул анда барыр, ләм йырып басулар буйлап йөрер, кешеләрнең күңелен күтәрерлек сүзләр табарга тырышыр. Ләкин ул гына да түгел әле. Аның бер кем дә кушмаган, ләкин үзе өчен бик мөһим дип санаган тагын бик тыгыз бер эше бар. Кармаш хастаханәсенең котельная янына 30 тонналы кран китертеп,
24 метр озынлыктагы юан торбаны утыртып куярга кирәк. Бер нинди оешманың да планына кермәгән бу эшне иртәгә, ягъни якшәмбе көнне башкарып кую уңай. Бүтән көнне кранны бирмәячәкләр. Дөрес, тиешле оешма белән сөйләшенгән. Баш табиб Газимовка кат-кат әйтелгән. Тик шулай да кешегә генә ышанып торып булмый. Юк кына нәрсәләр аркасында зур эшләр тукталып кала кайчакта. Торба утыртасы нигез тиешенчә эшләнгәнме? Кран басар урынлыкмы? Тросы ыргага чыдарлыкмы? Газимов белән минем генә баш җитмәс моңа дип уйлады ул. Мирхуҗин белән киңәшсәң яхшы булыр иде. Үзе барсын, я булмаса берәр ышанычлы кешесен җибәрсен. Хәзер үк сөйләшеп куярга кирәк. Ул телефонын алып Мирхуҗинга шалтыратты. Секретарь кыз каядыр шушы тирәдә йөри иде әле. Күргәч тә сез шалтыратканны әйтербез дип җавап бирде. Фидая аңа юл уңаеннан сугылып чыгарга уйлап, ишек янындагы элгечтән күн пальтосын алган гына иде. Коридорда күп һәм тигезсез яңгыраган аяк тавышларын ишетеп туктап калды. Ходаем, миңа гына кермәсеннәр иде. Ләкин күңеле белеп шомланган икән. Теләге кабул булмады. Адымнар якын ук килеп туктады. Ишекне каккан тавыш ишетелде. Кирегез. Ишек әкрен генә ачылып, анда зур авызлы киң чырай пәйда булды. Үшеккән калын иреннәр ачылып, карлыккан тавыш «Фидая Госмановны биредәме?» дип сорады. Аннары бу кешенең киң җилкәсе, нык бәдәне пәйда булды. Аның артыннан кыюсыз гына 6-7 кеше килеп керде. «Чакырылмаган кунаклар килде», диде ир кеше елмаеп. «Казаннан без, рәссамнар, күргәзмә белән килдек. Сезнең белән алдан сөйләшенгәнчә». Фидая пальтосын кире чөйгә элеп, кунаклар белән кул биреп танышып чыкты. «Бу төркемнең җитәкчесе мин булам. Исемем Тәүзих Әхмәдуллин», диде 40 яшьләр тирәсендәге киң чырайлы адәм. Килгәннәрнең күпчелеге яшькә аның тирәсендә иде булса кирәк. Чал чәчле, какча яңаклы, Чандыр абзый гына өлкәнрәк күренде. Иң күзгә ташланганы исә озын кызыл шарфын кыска пальтосы өстеннән сузып салган 25ләр тирәсендәге хатын-кыз булды. «Рамилә», диде ул салкын юеш бармакларын Фидаянең учына төртеп. «Вакытсызрак килеп төштек бугай. Гафу итегез инде», диде Тәүзих. «Кыя да кыя, билгеләнгән вакытта килеп булмады. Шәһәрдәге бөтен транспортны авылларга бәрәңге алырга җибәрделәр. Менә кинәт кенә бер буш автобус килеп чыкты да, форсатны ычкындырмаска булдык. Ашыгышка туры килде. Сезне кисәтеп тә өлгермәдек». Фидая хәлне төшенә башлады. Күрәсең, районда Казан рәссамнарының күргәзмәсен оештыру турында ел башында Гайнуллин белән сөйләшкән булганнардыр. Аннары эш һәр вакыттагыча сузылгандыр. Изге гамәл әлбәттә, ләкин иллә дә вакытсыз килеп төштеләр инде. Алайда сер бирергә ярамый иде. Фидая кунакларны ачык йөз белән сәламләп, дивар янындагы урындыкларга утырырга чакырды. Һәр кайсына кул биреп танышып чыкты. «Хуш килдегез», диде. «Матурлык белән очрашу бер кайчанда вакытсыз булмый ул. Хәзер кунакханәгә урнашырсыз, чәй хәстәрләрбез». Ул телефонга ябышты. «Ресторанга тамын әзерләсеннәр, кунакханәгә урын кирәк». «Кирәген кирәк, әмма урын юклыгы алдан ук билгеле. Чөнки бар булган бүлмәләр урып җыюга килгән шоферлар белән шыгырым тулы. Нишләргә? Җәелмә ятаклар куярга, диваннарга урын җәяргә. Ә бу кызыл шарфлы Рамиләне күрәсең, Фидаянең үзенә алып кайтырга туры килер. Курыкмагыз, мин сезне кыерсытмам», дип шаярып күз кысты ул рәссам кызга. Аннар ул мәдәният сараена шылтыратты. «Картиналарны алып кереп куйсыннар, эләргә урыннар җайласыннар. Бауларын, кадакларын булдырсыннар». Үзе телефоннан сөйләште Фидая, үзе кунакларны күзәтте. Шактый йончыган, талчыкканнар, өлкәнрәк күренгәне йөткергәләп тә куя. Авырып китмәсеннәр тагын, артык мәшәкать ясап. Фидая тагын кунакханә белән сөйләште. Кичкә кайнар чәй, мәтрүшкә, сөт кирәк булыр.
алдан кайгырту арзангарак төшә. Кунакларны беренче тапкырында хөрмәт йөзеннән ресторанга чәйгә үзең алып керү тиеш иде. Фидая күн пальтосын, беретын алып киде дә, бергәләшеп тышка чыктылар. Балкыш машинасын булдырга ук диярлек китереп терәгән. Хуҗасының матур ботинкаларын кайгырта. Шоферлар көтәргә өйрәнгән халык. Ул китап укып утыра иде. Барасы юл ерак түгел, олы урамга чыгасы да чак кына эчкәрәк керәсе. Ләкин шул чак кына дигәне шактый сазлы. Фидая Рамилә белән чал чәчле абзыйны машинасына чакырды. Башкалары үзләрен алып килгән автобуска утырды. Ресторанның залы биек, иркен, якты, бер як дивары тоташ тәрәзәдән тора. Хәзерге вакытта биналарны иңгә буйга, биеклеккә киң итеп салалар. Пияланы да кызганмыйлар. Ә менә андый залларны ничек җылытып бетерәсен уйлаган кеше юк күрәсең. Биредә дә салкынча иде. Түрдәге берничә өстәлне берләштереп әзерләгән табында шул хакта сөйләшеп алдылар. Диварларга майлы буяулар белән ясалган сүрәтләрне, көлтә күтәргән калфаклы кызларны, комбайн каршына баскан баһадир егетләрне күздән кичерделәр. Рамиләнең йөзендә канәгатьсезлек чагылды. Тулы ирен читләренә мыскыллы көлемсерәү бәреп чыкты. «Ышамыйм әллә?» дип сорады аңа каршы утырган Фидая. Ничек дип әйтим? Рамилә хуҗа кешенең күңелен китүдән саклана иде. Дәүләт премиясына тәкъдим итәрлек димәс идем. Табындагылар пырхылдашып куйдылар. Без канәгать, диде Фидая тавышын күтәрә төшеп. Безгә матур тыела, чөнки зәвыгыбыз шундый. Моннан әйбәтрәген күргәнебез юк бит. Зәвыкны тәрбияләргә кирәк шуланы. Әйбәт әсәрләр белән. Безнең дә шуңа тырышып йөрү бит инде, диде өстәлнең аргы башыннан Әхмәдуллин. Гомер өченә бер килү нәрсә ул? Зәвыкны даими тәрбияләү тиеш. Безме? Дип ничектер бер катлы сагайып сорады Рамилә. Курыкмагыз, без сезне монда калырга мәҗбүр итмәбез, дип шаяртып җавап бирде Фидая. Ә менә картиналарыгыз озаграк торса начар булмас иде. Мин сезгә берәрсен бүләк итәрмен, диде Рамилә. Барсы да аның бер катлылыгыннан көлешеп алдылар. Курыкмагыз, без сатып та ала алабыз, диде Фидая. Анлык кына байлык бар. Менә сез безгә яңа төзелешләрне бизәргә ярдәм итсәгез иде. Әсәрләрегез һәр вакыт халык күз алдында булыр иде. Нинди төзелешләрне? Хәзерге вакытта участок хастаханәсе төзелеп ята. Әгәр шуның эче зәвык белән бизәлсә, анда бармаган кеше тирәендә сирәк бит. Киләләр, озаклап чиратларда утыралар, карарлар иде, күңелләренә ял булыр, чын сәнгатьне аңларга өйрәнерләр иде. Рамилә эчкән чәен, тәмләп ашый башлаган чәкчәген онытып, кирфек тә какмый Нурханованың чырайына текәлде. Чынлап сөйлиме? Әллә шаяртамы? Сез шаярта да беләсез икән, диде Әхмәдуллин да башын селкеп. Авыл хастаханәсен музей белән берләштерергә мәллә. Андыйның тарихта булганы юктыр ул. Ә без менә булдырыйк та, тарихка яңалык язып калдырыйк, диде Фидая җитди итеп. Чыннан да, диде Рамилә уйлангандай. Хастаханәләрдә дә кешеләр яши инде. Һәммәсе дәррәү көлешергә тотындылар. Рамилә кызарынып чыкты. Сүзен төзәтергә азапланды. Күп кеше була дигәнем. Әнә сугыш турында кинолар күрсәтәләр. Ул чакта госпитальләрдә концерт куя торган булганнар. Барыбер сәнгать яралыларга тизрәк терелергә ярдәм иткән. Нурханова аңа бик җитди итеп текәлеп карады да, димәк, сез хастаханә бинасын бизәргә алынасыз, дип сорады. Тынлык урнашты. Рамилә каушап калган иде. Карарга кирәк башта, диде ул. Бинасы ниндидер бит. Алайса мин сезне анда бүген үк алып барам. Шулай, диде Фидая. Әмма шундук үзенең артык ашыкканын тоеп алды. Юлдан килгән кешене ял иттерми тагын юлга алып чыгып китү ярыймы? Аннан файда булырмы? Юк. Иртәгә барырбыз, дип төзәтте ул сүзен. Һәм нукта куйганны аңлатып башкага күчте. Үзегез күреп торасыз. Без дә монда артта калырга тырышмыйбыз. Рестораныбыз шәһәрдәгедән ким түгел бит.
Барысы да бер тавыштан Синигъмәтне мактарга керештеләр. Ит, каймак бик тәмле, шәкшәкне балны әйткән дә юк. Кичләрен ресторанга чират зур буламы дип сорады кайсыдыр. Чираттан куркасы юк, диде Нурханова. Авыл халкы ресторанда кәеф сафа корып утыруны гаепкә саный. Ачылган чорында килгән киткән төзүчеләр, шоферлар килә иде. Суташ кызларын сыйларга да дәртләре бар иде, әмма тиз сүрелделәр. Чөнки бу бусаганы кемнең атлап кергәнен бөтен район халкы белеп тора. Айлар буе сүз йөри. Кызларны чакырып булмагач, егетләрнең дә эзе суынды. Шунлыктан кичләрен бу зал буш тора. Көндез гади ашхана булып эшли. Ресторан дигәннән ишегендәге язу гына калды. Әйе, монда аквариумдагы кебек шул, диде Тәүзих тәрәзәдән урамга карап. Бигрәк тә иштәге утларны кабыссаң шулайдыр. Алайса ник төзеп куйганнарсың аны, диде Рамилә гаҗәпләнеп. Башка кирәк нәрсә беткән иде микәнни? Ирләр тагын елмаештылар. Алар күрәсең бу яшь хатынны сабый чутында йөртәләр иде. Нурханова исә җитди итеп җавап бирде. Мин бу эшкә килгәнче төзегәннәр иде. Ни уйлаганнардыр белмим, диде. Ни уйлаганнары билгеле инде, диде Тәүзих. Килгән киткән начальникларны кунак итүне кайгыртканнардыр. Начальствоны килүгә участок больницасына алып бармыйлар. Ашарга алып керәләр бит. Нурханова сүзне икенчегә борырга ашыкты. Хәзер ирләр кунакханәгә урнашыр, ә сезне Рамилә өйгә кайтарырмын. Анда кеше юк, ял итәрсез. Алтыннан соң кайнанам кызымны бакчадан кайтарып куя. Үзем дә закламам. Мәдинә Маликова. Фидая. 4-нче бүлек. Бәхеткә, якшәмбе көн иртәнгә күк йөзен болыт каплаган булса да, яңгыр туктаган иде. Шәһәр кызы Рамилә авылда сирәк була. Шунлыктан һәр нәрсә анда зур кызыксыну уятты. Район үзәге Суташтан Кармаш авылына илтә торган 30 чакрым юл аңа бик озын тоелды. УАЗик машинасының арткы утыргычыннан алга таба муенын сузып, буразналар белән сырланган кара басуларны, томан өртелгән яман су агачлыкларны, олы юлдан читтәрәк утырган, көзге моңсулыкка уралган авылларны бөтен төсмерләре белән күңеленә сеңдереп калырга тырышкандай, күзләрен зур ачып күзәтеп барды ул. Анда сонда тракторлар, Рамилә моңарчы күрмәгән машиналар күзгә чалынып кала. Алар тирәсендәге кешеләр кечкенә, көчсез, хәтта кызганыч булып тоела иде. Бәрәңгене алып бетереп булмый бит әле, диде алгы утыргычтагы Фидая. Гаҗиз булдык инде. Кинәт суытып куйса, эшләр харап дигән сүз. Аннары җылытып җибәрсә дә, ишегән балчыкта актарыну ай-һай авыр ул. Ниһаять, УАЗик таш җәйгән булса да чукырланып беткән олы юлдан чайкала-чайкала төшеп, зур гына авылга керде. Һәм тагын да ныгырак дыңгырдый, моторын улата башлады. Олы урамнан шактый барып, сөзәк үргә күтәрелгән ян урамга борылгач кына бераз җиңеләеп киткәндәй булды. Ике ягына тезеп тупыл утыртылган юл, чирәмлек өстеннән генә салынган булса да, авыл урамындагы шаук бозылмаган, чыкырланмаган, корырак, төзегрәк иде. Ул аулак, ямьле берәр җиргә илтергә тиеш иде кебек. Әмма машина аулакка түгел, кыйма белән әйләндереп алынган ихата янына килеп туктады. Капка өстенә зәңгәргә сары белән эре итеп Кармаш участок больницасы дип язылган иде.
Эштәге 2 катлы бинаның күңел төшергеч искелеге күзгә ташланды. Дөрес, ян таймаган, түнмәгән үзе. Чөнки патша заманнарында йортларны нык итеп торгыза торган булганнар бит. Ярыйсы гына иркендә күренә. Эчендә ким дигәндә 10лап бүлмәсе бардыр. Ләкин хастаханәсе кайда соң? Машинадан төшкәч, Рамилә Нурхановадан шуны сорамакчы иде, ләкин өлгерә алмый калды. Бина ишегеннән ак халаты өстеннән плащ кия-кия, кечерәк кенә, әмма нык бәдәнле, сары чәчле бер ир-ат килеп чыкты. Мондый кешеләр тиз картаймый. 30ларда гына булып күренсә дә, 40ка ушкан булуы бик ихтимал иде. Аның артында шулай ук ак халатлы, 35ләр тирәсендәге, сипкелле, мөлаем йөзе борчулы бер хатын күренде. Алар исәнләшүгә кызып-кызып үз сүзләрен сөйли башладылар. Килделәр килүен, диде ир кеше Нурхановага. Тик кузгата алмыйлар әле. Майлыйлар да жайлыйлар. Ә миңа авыру карарга туры килде. Беләм мин аларның нинди май өмет иткәнен, диде хатын күк күзләреннән ут чәчеп. Монда килгән шабашникның борын тишекләре үгез танаудай киңәйгән була, спирт исен аулый. Анысы шулай инде, дип тыныч кына аның сүзен җипләгәндә итте ир кеше. Син, Гөлфия, артык кызма. Тәртибе шуланың. Ял көне эшкә чыкканнар бит. Аларны да аңлап була. Син, Билал, йомшаклыгыңны сиздердең шул. Алар шуңа азына. Яннарында шешә булгап йөрсәң генә кыймылдаячаклар. Шешә күрсәләр, торбаңны түгел, больницаңны күчереп куярлар. Юк инде, бездән андыйны өмет итмәсеннәр. Бирмим дигәч бирмим. Ирем кушса да, начальнигым әмер бирсә дә, син дә кушма Фидая ярамаганны. Бар булганы сейфта, ачкычын сорамагыз да. Гөлфия 2 кулын халат кесәләренә батырды. Ак тукыма аша тырпайган йодрыклары шәйләнде. Буларны читтән күзәтеп торган Рамилә эшнең хикмәтен тиз аңлады. Билал дигәне баш табип, Гөлфия Билалның хатыны, өлкән шәфкать туташы булып эшли. Бәхәс ниндидер шабашникларга хастаханә спиртын бирү-бирмәү турында купкан иде. Төркем сөйләшә гәпләшә бинаны әйләнеп, ишек алдының 2нче ягына чыкты. Анда иркен ихата буйлап сузып, зур бинага биек итеп нигез салынган иде. Аның артында шактый гына ара калдырып, кечерәк кенә таш бинаның диварларын торгызып куйганнар инде. Аның янында зур гына кран тора. Якынрак килгәч, җирдә 30 метрлап озынлыктагы, эченә әдәм сыярлык юан тутыккан турба ятканлыгы күренде. Турба янындагы 2 ир һәм тагын кран кабинасындагы 2 дәррәү борылып, якынайып килгән төркемгә сораулы караш белән төбәлделәр. Баш табиптан спирт таләп итүчеләр шушы иде мөгаен. Рамиләгә кызык булып китте. Нурханова бу шияләнгән тиенне ничек шишәр икән? Үгетләрме, ялынырмы, әллә тиргә бүк ташлармы? Кызып китеп, шәүшәләкләнә башлармы? Каш астыннан сүзеп карауларына караганда, ирләр үз дигәннәреннән чигенә торган түгел, бигрәк тә хатын-кыз каршында. Шушындарак турып торыгыз әле, диде Нурханова һәм эшчеләр янына үзе кирип китте. Ни кызыксынса да, Рамилә аларның сүзләрен ишетә алмады, чөнки сөйләшү тыныч һәм кыска булды. Нурханова кире борылды да баш табипка: "Ә сез барыгыз, кирип торыгыз", диде. Үзе капка ягына таба китте. Рамилә аңа иярде. Аларны алып килгән УАЗикның шоферы кабинасында китап укып утыра иде. "Тиз генә су таштан әйләнеп киләле", диде аңа Нурханова. Үзе утыргычтан сумкасын алды да 25лек акча чыгарды. "Менә шушының барысына да алып кил. Ни икәнен үзең беләсең." "Кибеттә андыйны сатмыйлар бит бүген, Фидая Госмановна. Якшәмбе ләбаса. Зиннатовның өенә бар. Складтан алып бирсен. Мин кушты диген." "Аракыга җибәрә түгелме бу моны?" дип уйлады Рамилә шаккатып. "Шулай шул? Үз акчасына. Менә сиңа җитәкче." Әйе, район башында торган кешеләрнең әхлагы бик зур күзәтү астында тотыла шул. Бигрәк тә хатын-кызның тырнак астыннан кризләүчләр күп. Кибетләрдә аракы сату тыелган көнне үз хисабына эшчеләрне эчергәнен сизсәләрме, сүзе дә күп булачак, җәзасы да каты биреләчәк. Һәм кара даны да сумала булып сыланып калачак. Моны гомерең буе юып бетерә алмассың. Шуны белә торып ни кылана бу апа? Үз йорты өчен тырышса ни әйтер идең?
Участок хастаханәсе дип кем шушылай үзенең абруен, киләчәген куркыныч астына куя. Ләкин Рамиләгә шиген белдерергә форсат чыкмады. Нурханова ашыгып тагын ишек алдының теге ягына, кранчылар ягына юнәлде. Анда һәммәсе хәрәкәткә килгән. Кран гөрелдәп озын борынын бик сак кына, әкренлек белән генә бора башлаган, астагылар торба астына корыч бауны кыстырып, очын өскә сузып тора иде инде. Иске бинаның бу яктагы кичкенә ишегеннән берничә ак халатлы хатын-кыз чыгып басты. Тәрәзәләр артында пыялаларга борыннарын тирәгән йөзләр күренде. Менә кранның борыны тукталып калды. Аннан салынган ыргакка торбадан сузылган тросның элмәген элделәр. «Вера! Пошел!» Торба калкына башлады. «Эх, альбомымны, карандашларымны аласым калган икән» дип үкенде Рамилә. «Манзарасы ни тора?» Шыннан да ихата калкулык түбәсендә булганлыктан, биредән бик иркен күренеш ачыла иде. Якындагы авыл очыннан очына картинадагы кебек күз алдында. Әнә басу юлыннан аның урамына тарантас җиккән ат кирип бара. Урман паласалары белән бүлгәләнгән басулар бик еракка, офык читенә кадәр җәйрәп ята. Бер якта рәшә белән төрелгән урман каралып күренә. Һәм шушы фонда болытларны тишәргә җыенгандай сузылган кран угы биегәеп тора. Һавага гүяки кешеләрнең бердәм ашкынуы, дәртсенүе җәелгән. Рамилә янына килеп баскан шәфкать туташы Гөлфия дә нык дулкынланган, хисләрен кем беләндер бүлешәсе килә иде ахыры. «Әйткәнен булдырмый калмас безнең Фидая» диде. Ул килгәндә туташ ширемлек иде монда. Бер җәй эчендә шушы хәтле хикмәтне башкарып чыкты. Нигезен дә салдырды, котельныйында торгызды. Казаннан килгән студентларның төзү отрядын көн-төн эшләтте. Ут өйерделәр. Очына чыга алса гына ярар иде. Ә нишләп чыга алмас икән дип сорады Рамилә. «Эй, төзү эшенең хикмәтләре! Теләсә кайчан туктый да кала ул. Кирпече булса, измәсе юк, чөнки цементын таба алмыйлар. Анысын тапсалар, кайтарырга машинасы юк. Лесхоз үзебезнең районда була торып, такта юнәтә алмыйлар, чөнки һәммәсенә Казандагылар хуҗа. Алардан барып сорасаң, Мәскәүдән рөхсәт кирәк дип башлыйлар. Мондагы кешенең ике кулы бугаулы, шуңа күрә мондый төзелешләр 10-20 елга сузыла да. Аңарчы бу бинада күпме гомерләр үзелеп куяр әле» дип көрсенеп, башы белән артка иске бинага ишарәләде Гөлфия. «Сез шушыны участок хастаханәсе дип йөрисезме?» дип гаҗәпләнеп сорады Рамилә. «Нишләп без генә? Хуҗалар шулай ди. Монда килгәч тә безнең Билал бу эшне кузгатырга бик тырышып караган иде дә. Кая ул? Район башында утыручы берәрсе янып киеп йөрмәсә була торган түгел иде. Менә Фидая тотынгач кузгалды». «Ул күптән эшлиме соң?» «Әйтәми, җәй башында килде». Сүз шунда өзелеп торды. Кран турбаны җирдән айырып алган, ул юан троска эленеп, салмак кына чайкала. 3 ир кеше аның бер башыннан баулар белән тартып, әзер нигезгә туры китерергә маташа иде. Читкәрәк баскан Нурханованың бөтен гәүдәсе кылдай тартылган, гүяки үз күз карашы, йөрәк тибеше белән тегеләргә куәт бирергә тырыша иде. «Юкка алмадым альбомымны» дип тагын үкенде Рамилә. Турбаны ниһаять нигезгә утыртып, 3 ягыннан тарттырып, җиргә кагылган кылгаларга бәйләп азапланганда, хастаханә артыннан гаҗәеп кыяфәтле бер ир кеше килеп чыкты. Соңгы мода белән тегелгән ачык кыңгыр төстәге плащ, ялтыравык кара ботинкалар кигән, төз ыспай гәүдәле бу кешенең аяк басуларында ук үзенә бер затлылык, нәзакәт, үз дәрәҗәсен белү сизелеп тора. Плащы төсендәге эшләпәсе маңгаен каплаган булса да, йөз сызыкларының камиллеге үзенә җәлеп итә иде. «Кем бу?» дип сорады Рамилә Гөлфиядән пышылдап кына. «Роберт Альбертович бу безнең, Юсупов». Мәскәүдән килгән вәкил микән дип уйлады Рамилә. Я берәр галимдер, докторлык диссертациясына материал җыеп йөрүедер. «Безнең гинекологыбыз» дип өстәде ул арада Гөлфия. «Гинеколог? Хатын-кыз врачымы? Мондый егет каршында тора салып ничек шишенергә мөмкин? Андыйлар белән култыклашып театрларга бару, музейларга йөрү, рестораннарда янәшә утыру турында гына хыялланып була.
Менә шушы картинкадагыдай шибәр егет игенче терлекче хатыннарның иң яшерен серләрен белә, карый, беркемгә күрсәтеп булмаган сызлавыкларын дәвалый икән. Ул Нурханова янына узды, исәнләштеләр. Сезнең туегыз булган икән, диде аңа Фидая. Котлыйм, бәхетегезне шушы җирдән табыгыз. Монда тамырланырга язсын. Сезнең кебек яшьләр шул хәтле кирәк безгә. Менә хастаханәне төзеп кенә битерик, куана-куана эшләрсез әле. Йосыпов ягымлы елмаеп, калын, йөрәккә ятышлы тавыш белән һәр сүзенең тәмен татыгандай ашыкмый гына җавап бирде. Минем ниятне беләсез бит инде, Фидая Госмановна. Ул уегыздан кире кайтмадыгызмы ни әле? Инде гаилә кыргач, планнарыгыз үзгәргәндер дип өметләнгән идем. Баксаң, табиб биредән китәргә йөри икән. Дөрес шәһәргә түгел, туган районына, әти-әнисе янына. Авылда да нинди зыялы егетләр үсә дип сокланып уйлады Рәмилә. Ул арада алар янына баш табиб та килеп баскан иде. Мин сиңа әйтәм бит, әти-әниеңне шушында гына алып кил дип сүзгә кушылды ул. Менә дигән йорт салып бирербез. Шулай бит, Фидая Госмановна. Аларны нигезеннән куптарып булмый шул, диде Йосыпов йомшак кына итеп. Баш табиб исә дулкынлана иде. Бу бәхәс алар арасында күптәннән бара булса кирәк, ул хәтта кыза башлады. Сез теләсә ни әйтегез, мин моны үз бурычыңа җавапсыз карау дип саныйм. Врачлар булмаса, яңа бина салып куюдан ни мәгънә? Ширлене стеналар дәваламый. Яңа булсалар да, кадрларны кайгыртырга кирәк, Фидая Госмановна. Аптырадык бит инде. Институт тәмамлап киләләр, эшкә өйрәтеп кенә җиткерәбез, китәләр дә баралар. Ул ут өстендәге чәйнек кебек кайный. Йосыпов исә эшләпәсе астыннан сабыр гына елмаеп карап тора иде. Каяндыр капка ягыннан каты итеп «Тыпыру!» дип кычкырган каты тавыш ишетелеп сүзне бүлде. Алар бинаның алгы ягына чыкканда, бая басу юлында күренгән тарантаслы ат капка янына килеп туктаган, аннан кара биретлы, кара плащ кигән киң җилкәле кеше төшеп килә иде. Плащ итәге ачылып китеп, анда чалбар урынына итәк күргәч, Рәмилә аптырап китте. Ул бу әдәмне ир кеше дип уйлаган иде. Хатынның җилдән каралган киң чырае ачулы иде. Ул кулындагы кыска чыбыркысы белән итәгенә ябышкан үлән сабакларын каккалагандай итте дә, туп-туры баш табиб каршына килеп басты. Кыры гына исәнләшеп, басу җилендә карлыккан тавыш белән: "Син ник безнең колхозга дигән бар казанын алып киттең?" диде. "Казанны монда куярга мин куштым, Ниса апа", диде Нурханова тыныч кына. Алар буйга икесе бер чама, күзләренә туп-туры карашып торалар. Әмма резин итекле, аякларын йырып баскан киңшә гәүдәле Ниса каршында нечкә сынлы Фидая көчсез, зәгыйф күренде. "Син нишләп алай безгә дигәнне бүтәннәргә бирәсе иттең әле?" диде Ниса, чыбыркы сабы белән итек кунышына суккалап. "Монда кирәгрәк бит, Ниса апа. Сезгә дә булыр. Бераз гына сабыр итегез." "Булыр дигәнен булар көтсен иде. Начальник булдым дигәч тә, ферма малларын катырып үтерергә кем хукук бирде сиңа?" Таштимерова кычкырына башлады. Кычкырган сайын ярсый барды. Әгәр Фидая чигенмәсә, аны я иң башы белән бәрер, я Алла сакласын чыбыркы сабы белән төртеп җибәрер кебек иде. "Мондый эшләрнең ничек эшләнгәнен белмиләр дип уйлыйсыңмы әллә син? Ердән арынуың булды, күтәрелеп тә киттең. Беләбез ничек икәнен, белмиләр дип уйлама." Аның тавышы хастаханәнең ачык ишеге янына чыгып баскан хатыннарга гына түгел, авылның үзенә үк ишетеләдер кебек иде. "Әкренрәк сөйләш", диде Нурханова. Нисаның чыбыркысы янтыгы янында уйнаклы иде. "Кран китми торсын моннан. Хәзер машина белә киләм дә алып китәм Казанны." "Котельниның эчендә бит инде ул", диде баш табиб. "Чыгарырбыз, алып китәм, менә күрерсез. Ирләр каршында итәк җилпеп үз дигәннәрен итәргә күнекмәсеннәр әле. Барып чыкмас." Бөтенесе әсәреп киттеләр. Башларын читкә борып, ишек тарафына чигенә башладылар. Тик Нурханова гына тыныч иде кебек. "Монда сөйләшә торган сүз түгел бу, Ниса апа. Минем кабинетыма килерсең, шунда сөйләшербез", диде ул нык итеп. "Төкерәм мин синең кабинетыңа.
Минем халыктан яшерен эшем юк. Әйтәсе сүземне теләсә кем алдында кычкырып әйтәм. Үземә тиешлене алам да. Һәм Ниса тарантасына менеп утырды да, чыбыркысын булгап, сүзәк юлдан авылга таба төшеп китте. Нинди сирәк очрый торган тип дип кызыгып карап калды аның артыннан Рамилә. Совет хатын кызының үрнәге итеп плакатларга ясарлык. Ах, карандаш юк кулда. Районга киткән шоферның юлы уңган булып чыкты. Ул ярты тартма шише алып килде. Эшчеләр тартманы күтәреп алдылар да, бик канәгать кыяфәт белән кран янына китеп бардылар. Әле генә ыгы-зыгы килеп торган ихата тынып калды. Уртак дәртләнеп торышуның истәлеге булып, биек торбагына тырпайып тора. Астан караганда, аңа кайчак салынкы болытларның итәге тиеп китә кебек иде. Ниса шәпчегән арада халык әдәп саклап таралышып беткән иде. Машина янында Рәмилә генә калды. Аңа яны белән читтәрәк басып торган Фидаянең иңнәре салыныбрак төшкәндәй, сыны кичерәйгән кебек тоелды. Бу минутта ул олы җитәкче дә, көчле кеше дә түгел, фәкать рәнҗетелгән, кызгануга, юатуга мохтаҗ хатын кыз гына иде. Менә ул кесәсеннән кулъяулык алып, йөзен каплады. Рәмиләнең якынлашканын сизгәч, яулыгын битеннән алды, сынын турайтыбрак басты. Ә карашы астахана тәрәзәләренең берсенә төбәлгән. Тәрәзәнең ак пәрдәсе ике якка дугайландырып ачып куелган, ә уртасы күләгәләнеп тора иде. Анда нәрсә дип сорады Рамилә. Операция бүлмәсе дип пышылдап диярлек җавап бирде Фидая. Бу хәрабә рәвешендәге бина эчендә кечкенә тәрәзә артында операция ясаулары Рамилә өчен гаҗәп тоелды. Әллә анда сезгә операция ясаганнар идеме дип сорады ул. Үземә түгел, иремә. Шунда йомылды аның күзләре. Мәңгегә. Ах, менә ничек икән бит дигән уй әрнетеп сызып узды рәссам кызның күңелен. Тик тагын сораулар биреп, Фидаянең йөрәк ярасын бимазаларга базмады. Нурханова авыр итеп көрсенде дә, бу бина яшисен яшәгән инде, диде. Бер елдан килсәң, син бу төшләрне танымаячаксың. Бинасы да, палаталар да шәһәрдәгедән ким булмас. Матур итеп җиһазларбыз, өр-яңа приборлар алып кайтырбыз. Мондагы бик күпләрне әҗәл кычагыннан тартып алып кала торган булырлар. Кинәт ул Рамиләнең кулыннан тотып алды да, кире төзелеш ягына идәде. Биек нигез аша җиңел генә сикереп, булачак бинаның эченә керде дә, кычагын җәеп, әрле-бирле йөренә сөйләнә башлады. Менә монда поликлиника була. Ике якта да бүлмәләр. Коридорда чират көтеп утыручылар өчен уңайлы диваннар куярбыз. Авыл җирендә халык хастаханәгә иртәнге якта килеп тула, чиратны бөтенләй үк бетереп булмас. Диварларына матур сүрәтләр ясасак, күңелләре күтәрелеп китәр иде бит, ә? Юк, әллә башта өске катны хатын-кызлар бүлеген бизик микән? Нишкә күңелле халык бит. Алай дисәң, травматология бүлегендә дә кешеләр озак яталар бит. Балалар бүлеген матур итеп бизәргә кирәк тә кирәк инде. Әкиятләрне сүрәтләү яхшы булыр иде, шулай бит. Рамилә исә нәрсәнең кайда буласын аңлап җиткерми, диварларга ясалачак сүрәтләр хакында да уйлый алмый. Йөзе алланып чыккан, күзләре ычкынланган, таш, балчык имнәре арасында биегәндәй бетерелгән хатынга, аның кара күн береты астыннан килеп чыккан алтынсу чәчләренә, күн пальтосы сыланып торган сынына карап, хайран калган иде. Нинди хыяллый бу хатын. Менә ул Рамиләнең каршына килеп басты, арада нигез торып калды. Әйдә, кайсын алданрак эшләргә икәнен хәл кылыйк та, бүген үк договорын төзеп тә куйык, диде ул. Ничек инде, булай капыл гына. Аны уйларга кирәк, диде тәмам югалып калган Рамилә. Акчасы өчен куркасыңмы әллә? Борчылма, табарбыз. Колхоз җитәкчеләре белән сөйләшербез. Берсенең дә мондый җиргә йомышы төшми калмый. Иң авыр чакларында киләләр. Ярдәм итми калмаслар. Туктагыз әле. Стеналарны күтәрегез башта. Аннары соң була ул. Сез тагын кайчан киләсез? Юк, моны хәзер үк хәл итәргә кирәк. Рамилә салкын нигезгә бармагы белән төртте.
Мин Һауага картина ясау турында сөйләшә алмыйм. Планы бар бит аның. Анда бөтен үлчәмнәр күрсәтелгән. Әйдәле, мин сиңа бер нәрсә күрсәтәм. Фидая нигез арасыннан сикереп чыкты да, Рәмиләне кулыннан эләктереп, иске бинаның эченә алып кирип китте. Эчтән ул тыштан караганда да иске булып күренде. Үзенә бер моңсулык ялаган алгы бүлмәне үтеп эчкә уздылар. Бина гаҗәеп үзенчәлекле төзелгән булып чыкты. Аның уртасында зур гына зал булып, ул 2 кат биеклегендә эшләнгән иде. Дивар буенда аклы-каралы телевизор тора. Аның каршындагы урындыкларда берничә хатын-кыз һәм ир-ат тезелеп утырган. Арада 1-2 үсмер дә бар. Алар борылып, моңсу карашларын кирүчеләр тарафына төбәделәр. Бер ишектән Гөлфия чыгып басты. Менә карале дип, кулы белән түшәмгә ишарәләде Нурханова. Анда 2 кат биеклегендәге диварга зур итеп рәсем ясалган иде. Иркен сахра уртасында киңәеп үскән ялгыз имән. Зәңгәр күктә тынгысыз болытлар айкала. Имән ябалдашы да, даладагы үлән сабаклары да көчле җилдән бер якка ушкан. Сулышларны иркенәйтерлек киңлекне, яшәешнең мәңгелеген һәм җиңелмәс гайрәтен тасвирлый иде бу картина. Һәм сүрәтләү җәһәтеннән караганда, камиллектән ерак торса да, хисле иде. Иске, төссез гомере беткән бу бинага каяндыр читтән килеп кергәндәй ят иде ул. Кем ясаган моны дип сорады Рәмилә, соң дәрәҗәдә гаҗәпләнеп. Бер катаржанның әсәре бу. Нинди катаржан? Заманында биредән Себер юлы узган бит. Этап хастаханәсе булган монда. Юл килгәндә сырхаулаган арестантларны дәвалаганнар. Шуларның берсе ясап калдырган дип сөйлиләр. Күрәсеңме? Бер гасыр элек яшәгән кешеләрнең дә эчендә җаны булганнары хастаханәләрне бизәргә тырышканнар. Ә без шул заманның арестантларыннан да катырак бәгырьлемни соң? Мәдинә Маликова. Фидая. 5-нче бүлек. Машинага утырып кайтыр юлга кузгалгач, Фидая ян тәрәзәнең өч почмаклы кичкенә өлгесен ачып, кызган битен салкын, дымлы җилгә куйды. Орта утырган Рәмиләгә аның алтын су бидрәләре арасыннан алланып чыккан тыгыз яңагы гына күренә иде. Йөзендә ниләр чагылганын белеп булмый. Нурханова моны юлдашларына күрсәтергә дә теләми. Әмма Рәмилә ичке бер сиземләү белән аның күңелендә ниләр кайнаганын тоя иде кебек. Хатын кызлабаса ул да. Әйе, Нурханова бая ничәмә кеше алдында йөзенә бәреп әйтелгән хурлау сүзләренә каршы чәчрәп чыкмады. Гомумән, аларны ишетмәмешкә салышты. Ләкин йөрәгенә бик авыр иде аның. Ай-һай авыр. Эчке ярсуын, сызлануын басарга тырышканга күрә дә, нигез ташлары арасында ышынып, хыялланып йөрде бит инде ул. Киләчәктә булачак матур күренешләрне күз алдына китереп, үзенә юаныч табарга тырышты. Рәмилә аннан Ниса турында сорашмасын, ул әйткән сүзләрне исеннән чыгарсын дип, шулай әвәрә килде. Ә хәзер йөгереп йөреп тә, сөйләнеп тә булмый. Машина кабинасы төрле яктан чикләп куйган. Баягы рәнҗүләр Фидаяның күңелен
ялкын телләре булып кидерә иде. Шулай булмый мөмкин дә түгел. Булай гына үткәреп җибәрерлекмени? Онытырлыкмени? Рамиләнең битенә шул рәвешле пычрак аткан булсалармы, хәзерге минутта түзеп утыра алмас иде ул. Тукта дияр иде шоферга. Сикереп төшәр иде машинадан, йөгереп китәр иде юл буена тезелеп баскан наратлар арасыннан. Барып чумар иде әнә теге авыл очындагы салкын күл суларына. Хәер, бу машинага утырганчы ук әллә нишләп беткән булыр иде инде ул. Таштимерованың якасына ябышыр, битен тырнар иде. Һәм тәмам әдәм көлкесенә калыр. Җиңелер, хур булыр иде. Әйе, ишетмәгәнгә салышып дөрес эшләде Фидая. Сабырлыгы белән җиңде. Нинди матур иде ул шул минутта. Һәм аның карашында пырдымсызланып, нәфрәтеннән тагын да сөйкемсезләнгән, кадер күрмәгәнлектән тупасланып иртә картайган, кирле чәч учлары берет астыннан тырпайып чыккан Ниса нинди ямьсез, котсыз күренде. Бишара, үз кадерен белеп, үз-үзен бераз караса, битенә кершән ягып, чәчен әйбәтләп тараса, рәтлерәк киенсә, иң мөһиме, хатын-кызларча йөрсә һәм иплерәк сөйләшсә, башкалардан ким күренмәс иде мөгаен. Әмма ул үз җенесенә хыянәт итеп, ирләрчә булырга тырыша шул. Рамилә күзен йомып, аны ират рәвешендә күз алдына китерергә тырышып карады. Юк, барыбер ниндидер кыяфәтсез кушылма гына килеп чыкты. Ходай бирмәгәнне үз теләгең белән ясап булмый шул. Шунда кинәт Рамиләнең күңел күзе ачылып киткәндәй булды. Нисаның булай ярсуы пар казаны аркасында түгел бит. Аның Фидаягә нәфрәте күптәннән килә булса кирәк. Ул аны мөгаен чибәрлеге, чын хатын-кызларга хас кыяфәте, сөйдерә, сөелә алганы өчен күрә алмыйдыр. Аннан сирпелгән нурны сүндерәсе, аны кирләндерәсе, түбәнәйтәсе киләдер. Ләкин Фидая ни кадәр генә тырышса да, бу үчләнү хисен бетерә дә, киметә дә алмаячак. Андыйларның нәфрәтен тыеп гомер итәргә туры киләчәк аңа. Рамилә алгарак авышып, юлдашының бөдрәләрен сулышы белән тибрәтеп: "Теге хатын сезне Казан өчен генә тиргәмәде бит", диде. Фидая гасабиланып көлеп куйды. "Бер авылдан без. Кулга-кул тотынышып дигәндә эшләдек. Ул колхоз рәисе, мин мәктәп директоры идем. Ничек килешә идегез соң?" "Эт белән мәче кебек. Балкыш, туктат әле." Фидая алгы утыргычтан төшеп, Рамилә янына күчеп утырды. Аның өчен бушатасы килә иде. "Ничек шундый булды соң ул хатын?" дип сорады Рамилә машина кузгалгач. "Ирдәүкәләнгән дисеңме? Үзе шулай тели. Егет булу иң зур дәрәҗә бит ул. Сиңа иратларның чын егет син Рамилә дигәне юкмыни? Иң зур мактау сүзе шул бит инде аларча. Син чын хатын кыз икәнсең дию исә хурлауны аңлата. Баба дигән сүз бит инде ул. Шулай түгелмени?" "Бишара", диде ихтыярсыздан Рамилә. "Дөресен әйткәндә, мин үзем дә гомер буе егетләрдән ким булмас өчен тырыштым", диде Фидая. "Ник? Егет булу бит ул чын кеше булу дигән сүз. Шулай түгелмени? Мин моны нәни чактан ук аңлаганмын. Күрше малае Ваккас белән сәкедә уйнап утырганда ук мин әти булам дип тарткалаша идем. Күршәк уйнарга яратмадыгызмыни?" "Ярата идем. Тик моны яшерә идем. Әни гади колхозчы минем. Әтием бик абруйлы кеше. Тракторчы, тракторчыларның укытучысы иде. Исемен зурлап әйтәләр, район газетасында мактап язалар. Хезмәте дә күз алдында. Нинди зур машиналарны дуылдатып йөртә. Ничек кызыкмыйсың? Ә менә без 6-нчыны тәмамлагач, әти үзенә комбайн ярдәмчесе итеп Ваккасны алды, мине түгел. Эшчән малай булгандыр. Ә укуда миннән нык калышты. Гел 5-легә генә укыдым бит мин. Отряд советы председателе булдым.
Классны рәткә тезеп, айт дыбаға бастырып, линейкаға алып шыққанымны күрсәң син минем. Ваккас рәтнең уртасында гына иде. Ничек түзде икән дип көлеп сорады Рамилә. Гәрләнгәне сизелә идеме? Гадәттә шулай бит ул. Мәктәптә иң активы кызлар. Ә урамга чыксаң, трактор комбайн тирәсендә малайлар, ат сыртында алар, ваккас сабан туйларында ат чабышып мәйдан әйләнә иде. Ә кызларга нәрсә? Авызга йомыркалы кашык кабып йөгерүме? Менә кайда ул гәрлек? Нәрсәсе гәрлек? Нишләп гәрлек булмасын? Бер мәктәптә, бер үк парта араларында утырабыз бит. Хыял күкләрендә бер үк йолдызлар кабына. Кемнәр безгә үрнәк? Корчагин, Газинур Гафиятуллин, Гагарин. Утлар сулар кичү, зәңгәр күккә менү, ерак юллар гизү. Хыяллар малайлар ишендә, кызлар ишендә бер үк, уртак. Барыбызны да бер көтүгә кушып, бер үк чыбыркы белән куалыйлар шул, диде Рамилә. Сарык көтүен кәҗә тәкәсе артыннан йөртеп йөртәләр дип укыганым бар. Без сарыкларга үрнәк итеп, кәҗә тәкәләрен куялар шул. Фидая җиңеләеп көлеп җибәрде. Дөрес. Ә минем башка андый чагыштыру килмәгән иде. Безнең мәктәпләр балаларны тормышка яраклы кеше итеп үстерә алмый. Табигать үзе җиңсә генә. Әйтик, мәхәббәт килгәч, һәммәсе үз урынына урнаша. Малайы кызы үзенең кемлеген аңлый башлый. Мәхәббәт? Ә беләсеңме? Бу сүзне ишетүгә минем аякларым кычыта башлый. Аяк? Мәхәббәт бит ул йөрәккә каба. Ә менә минем балтырларга капты. Ничек алай? Җәйге бер кичтә көтү каршыларга бара идем. Карасам, ваккас кычыткан сабаклары белән кызларны куркытып йөри. Ул аларның аягына кизәнә, тегеләр ширелдәшеп чабалар. Мине күрүгә йөгереп килде дә, озын кычыткан сабаклары белән шәрә балтырларыма уңлап-суллап бәргәләргә тотынды. Ә мин аны күрмәгәндәй, һаман туп-туры үз юлым белән атлавымда. Күпмедер шулай бардык без урам уртасыннан. Мин башны чиеп, ул минем янда иелеп титаклап. Аякларның әрнүенә түзәм, бирешмим. Корчагин кебек чыдамлык күрсәтәм. Менә юләр, диде гаҗәпләнеп Рамилә. Яраткандыр ул сезне. Малайлар беренче мәхәббәтен шул рәвешле аңлата диләр бит. Аякларым төн буе ут янып чыкты. Яратуны шулай аңлаталармыни? Кычыткан белән генә дә бетмәде әле. Кышын тагын шундый бер аңлашу булды. Анысы да аяклар аша. Өлкән классларны без 3 чакрымдагы күрше авылга йөреп укыдык. Бер көнне мәктәптән соң стена гәзите чыгарырга калдык та, иптәшләремнән аерылып калдым мин. Кышкы юлдан чаңгы белән ялгызым кайтып бара идем. Каршыма чаңгы шуып ваккас килә. Мине туктатты да, кесәсеннән карточка чыгарды бу. Таныйсыңмы ди? Карасам, моның учында минем сурәт ята. Дус кызыма бүләк иткән идем, мөгаен шуннан урлаган. Жәлт итеп карточканы эләктереп алдым да, фетр итегемнең кунычына кыстырып куйдым. Башымны чиеп, эреләнеп китмәкче идем, бу юлысы барып чыкмады. Ул мине төртеп йыкты да, итегемне салдырып, карточканы алды. Сугыша алмыйсың, ул көчлерәк. Ыйыкчан килеш карга басып калдым шулай. Ярату өчен булган димәк. Яратуны бик матур хис дип сөйлиләр тагын. Шул булдымы инде матур мөнәсәбәт. Ваккасның кыланмышлары миндә ярату кешене кимсетә, кечерәйтә дигән ышаныч тудырды. Гомеремдә бер кемне яратмам. Миңа бер кем гашыйк булмасын ди торган идем. Улы максатларга омтылып, Газинурлардан, Гагариннардан үрнәк алып, зур эшләр башкарып яшәргә, егет булырга кирәк дип уйладым. Һәм шуңа инандым. Рамилә көлеп җибәрде. Ярый әле морадыгызга ирешә алмагансыз. Юкса нәкъ Ниса кебек булыр идегез. Ой, карагыз әле, анда үрдәкләр йөзә түгелме? Машина елга аша салынган күпергә барып кергән иде. Әнә тегесе зуррагы, Шәмәхә муенлысы әтиләредер. Әниләре кайсы икән? Анысын бүтәннәрдән айырып алырлык түгел. Күпер аша чыккач, балкыш машинаны туктатты. Алар җиргә төшеп, иркен сулыш алдылар.
Мәдинә Маликова. Фидая. 6 бүлек. Нурханова район үзәге Суташның үзәк урамында биек тупыллар белән ышыкланган ихата уртасындагы яңа йортта яши. Ихата ачык яшелгә буялган кыйма белән әйләндереп алынган. Ишек алдында такта кисәкләре, пычкы чүбе, шифер калдыклары ауный. Төзелештә була торган үзенә бер күңелле тәртипсезлек хөкем сөрә. Түр яктагы кыйманы әле буяп та өлгермәгәннәр. Аның артында җир казылып, түтәлләр ясалган, кырыйдарак куралар, карлыган куаклары тырпаеп утыра. Хуҗа яңа бакча ясый башлаган. Димәк, ныклап төпләнергә ниятләгән. Бакчаның уң кырындагы өр-яңа корылмалар, әле түбәсе дә ябылмаган сарай һәм мунча да шул хакта сөйли иде. Булдырның яңа такталарында ботинкаларын салганда Фидая Рәмиләгә: "Хәзер кайнар чәй эчәрбез", диде. "Син кайната тор, мин тиз генә иркәне бакчадан алып кайтыйм. Әбисе килеп өлгермәгәндер әле." Ярты сәгатьтә үтмәгәндер, алар кечкенә аш бүлмәсендә чәчәкле клеенка җәелгән өстәл янында өчесе бер түгәрәк табын ясап утыралар иде инде. Фидая зәңгәр бизәкле ситсы халат кигән, башына ак яулык чигән, тыйнак, сабыр, сөйкемле әнигә әверелеп калган иде. Әле баягына кара күн пальто киеп, игътибар үзәгендә булып, төзелеш мәйданын ду китереп йөргән тәвәккәл җитәкче белән аның бер нинди дә уртаклыгы юк иде шикелле. Бу хатынның портретын ясау өчен кайда булуына карап, төрле буяулар, төрле стиль кирәк булыр иде. Әйтик, гайрәтле ирләрне эшкә җигеп, куәтле машиналарны кузгатканда, ачык төсле майлы буяулар һәм кубизмга тартым стиль. Чәй янында кызы белән сөйләшеп утырганда, нурлы да, бераз туманлы да акварель һәм йомшак сыгылмалы сызыклар. "Кызым, бакчада нишләдегез бүген?" дип сорый ул. Аның тавышыннан, рәвешеннән наз бөркелеп тора иде. "Менә былай иттек", дип ике кулын баш очына күтәреп булгы иркә. "Флаг белән." "Сафка басып йөрдегезме ни?" "Ие, сафка." "Син кайда идең, кызым? Уртадамы?" "Мин иң алда", ди кызчык мактанып. Ул күрәсең, әтисенә охшагандыр. Шома көлсү йөзле, очлырак якле. Сыры күзләренең карашы үз яше өчен артык җитди, моңсу күренә. Урам яктан каты гөрелдәү ишетелде. Машина килеп туктады. Өйдәгеләр башларын сузып тәрәзәдән карадылар. Анда олы капканы кайырып ачтылар. Әрҗәсенә берничә озын торба салган КамАЗ әкрен генә шуышып ишек алдына керә башлады. Таза гәүдәле, плащ итәкләрен җилбәгәй җибәргән, эшләпәсен артка шудырган ир уртасы бер кеше аның каршына басып, уңгарак, сулгарак дип фәрман биреп тора иде. Нурханованың йөзе караңгыланып китте. Җитдиләнде, карашына боз суыгы иңгәндәй булды. Минут та үтмәгәндер, ул халатын крән су күлмәгенә алыштырып, иңенә пальтосын элеп чыгып китте. Рамилә белән Иркә дә өске киемнәрен алып булдырга чыктылар. Ишек алдында ике кеше машинадан торбаларны тартып төшереп азаплана. Эшләпәлесе исә Фидая белән сөйләшеп тора иде. "Мин сезне кармаштан кайтып җитмәгәнсез дип торам. Сюрприз ясамакчы идем", диде ул хәйләле елмаеп. "Җир катканчы мунчага торба сузарга кирәктер бит инде. Мондый көнне пландагы объектлардан бушап булмый. Шуңа күрә ял көнне китереп ташлыйк дип йөрү иде." "Рәхмәт инде тырышканыгыз өчен", диде Фидая бик шишелеп китми генә. Аннары Рамиләгә борылды. "Таныш булыгыз. Бу безнең төзү-монтаж идарәсе җитәкчесе Мирхуҗин иптәш. Ә бу кунакка килгән рәссам Рәмилә." Мирхуҗин Рәмиләнең кулын илтифатсыз гына кысып куйды. Ә күзләре исә Фидаядә иде. "Йортың казна фатиры булып саналса да, көчне аңа гына куеп булмый, төрле якка тарткалыйлар", дип дәвам итте ул сүзен. "Син инде кешегә сиздерә күрмә, монда торба китергәнне белеп алсалар, асып куячаклар." Ул шаярган булып, кабартмадай күпереп торган кулының кырын салынкы ияге астына терәде дә, башын өскә чөйгәндәй итенде. "Үз чираты белән эшләргә иде. Кем ашыктыра сезне?" диде Фидая салкын гына.
Дөрес эшләмисең, диде Мирхуҗин җанланып. Ашыктыр син мине, мәҗбүр ит. Җитәкче буларак фәрман бир. Ул чакта без дә иркенләп эшләр идек. Ә булай читен бит. Монда сезнең икегезне... Ул Рамилә янына чыгып баскан иркәгә ишарә ясады. Ана белән баланы диюем. Мунчасыз тота алмыйм бит инде мин. Мәле кызым. Ул плащ кесәсеннән чәчәкле кәгазьле шоколад чыгарып иркәгә сузды. Кызчык ике кулын артына яшерде. Кирәкми. Ал, сеңлем, ал, биргәннең битенә карама диләр. Әниеңнең әйткәне юкмы әллә? Илдарга бирәне. Анысы Мирхуҗинның үз малае иде. Ай-ай, анаң кызы булсаң да булырсың икән, диде Мирхуҗин. Елмаюдан аның күзләре тамам кысылып беткән иде. Мин әтинең кызы. Әтиең юк ич синең. Бар минем әти, командировкада. Тиздән кайта. Шулаймы ни? Бирсен Ходай. Мирхуҗин шоколадны болдыр идәненә куйды. Алам дигәнне алмыйча, бирәм дигәнне бирмичә кала торганнардан түгел иде күрәсең. Фидая итәгенә капланган кызының шома чәчен, тырпаеп чыккан нечкә тулымнарыннан сыйпаштырып, сүзне Кармаш хастаханәсенә борды. Башыгызны катырмагыз сана шул бүлнис белән, дип кулын селтәде Мирхуҗин. Үзегезне кайгыртырга кирәк башта. Фидая пар казаны турында, Таштимировның дәгъвасы турында әйткәч, аның чырайыннан елмаю качты. Бугазы тыгылмас ул Ташнисаның. Сорый белеп сораса бер хәл иде. Акыра да бакыра, алашасына кычкырамы ни? Казан кемгә тиеш иде соң? Аңа тамга сугып куелмаган. Үз өемә дә кайтарып ташламадым. Колхоз шул теләнергә яратылган нәрсә инде ул. Китер дә бир аларга. Кирпешен, тактасын, бульдозерын, запчастын. Йомшаграк торсаң, муеныңа менеп атланып, үзеңне дә басу сөрергә куарлар. Син күп сөйләнергә өйрәтмә аларны, ияләндермә. Сүзеңне үзеп әйт тә, куда чыгар. Монысына Фидая мәгънәле генә елмаеп куйды. Әле генә фәрман бир дигән идең, хәзер инде өйрәтергә керештең. Нисага вәгъдә иткәнсең икән, аңа бирергә кирәк иде. Кармаш өчен тагын бер казан тапмаслык мәллә син. Мирхуҗин аңа бик мәгънәле итеп, серле елмаеп карап торды. Нидер әйтәсе килгәне сизелде. Аннары Рамилә белән иркәгә күз сирпеп алды да, аптыраган инде Фидая Госмановна, диде. Ирләр белән әйбәт кенә аңлашам кебек. Ә менә синең кебек хатын кыз белән сөйләшә башласам, мин гримдә китәм. Син дигәндә утка керергә әзер югыйса, билләһи менә. Казанны бит аны басуга чәчеп үстермиләр. Ул чыннан да аптырашта калгандай ике кулын як-якка җәеп җибәрде. Аннары капка ягына таба борылды. Ул арада торбаларны бушатканнар машина чигенә башлаган иде инде. Нәни иркә Мирхуҗинны кирфек очлары белән тишәрдә итеп карап калды. Бик үткен кешегә охшаган, диде Рамилә. Аларсыз да яшәп булмый шул, диде Фидая уйчан гына. Менә бит, миңа йортны да ул җиткерде. Хастаханәне дә ул торгызачак. Әгәр теләсә. Алар кире кереп өстәл янына утырганда чәй суынган, ризыкның тәме кимегән иде. Гомумән, өйдә ямансулык көчәйгән. Почмаклардан пысып кына ятимлек карап тора иде кебек.
Мәдинә Маликова. Фидая. 7-нче бүлек. Төн карасының бик хикмәтле бер ягы бар. Кешеләрне бер-берсенә якынайта, уйларын бер изгә сала, серләрен ачтыра ул. Бу кич шулай Фидая белән Рамиләне дә сердәш, фикердәш итте. Урынны Фидая үзенә залга, Рамиләгә кече бүлмәгә, иркә караватының каршысындагы диванга җәйгән иде. Бер көн эчендә күпне күреп, шактый каршылыклы тойгылар кичергән рәссам башы мендәргә тиюгә йокыга талды. Әмма күпмедер вакыттан соң кинәт сискәнеп уянып китте. Әллә урамнан узган машина тавышы, әллә пәрдәләр аша саркып шуып узган фара уты бозды йокыны. Рамиләгә эссе булып тоелды. Ул урыныннан торып, алгы бүлмәгә чыкты һәм зал ягының якты икәнен күреп, ярым ачык ишеккә карады. Фидая диванда җәелгән урыны өстендә халатын бөркәнеп, аякларын бөкләп утыра иде. Кулында кечкенә генә китап. Рамилә ничек кенә сак булырга тырышса да, Фидая аның аяк тавышларын сизде. Башын күтәреп ишек ягына карады да, «Кер-кер» диде. «Утыр менә монда». Һәм ак җәймәне сыпыргалап, янәшәсеннән урын күрсәтте. «Нишләп йокламыйсың? Урын сайланасың мәллә?» «Ә сез нишләп йокламыйсыз?» «Гадәт шундый минем», диде Фидая. «Төнге 2-ләр тирәсендә йокым кача». «Күптәннәнме шулай?» «2-нче ел китте». «Берәр хәл булган иде мәллә?» Рамилә моны бик йомшак итеп сорарга тырышты. Фидая башын иеп, карашын китапка төбәде. «Менә тыңлалы. Ничек ди шагыйрь Хәсән Туфан? Таллар кистем, баулар иштем, саллар салдым суларга. Китәр ягым уңда да бит, җилләр исә сулларга. Өстә дулкын, аста упкын, куллар сала салыма». Гаҗәп бит. Шундый гади, берничә генә сүз дияргә була. Ә күз алдында кешенең язмышы. Фаҗигале, ачы язмышы. Әйе, безнең язмышлар дәрья кебек шул. Дулкыннар арасында йөртә, упкыннар өстенә илтеп кертә. Аңа чыдарлык салларны кем генә ясый ала икән? Тәвәккәл җанлы, оста куллы кешеләр азмыни, диде Рамилә дә уйланып. Һәм иңе белән Фидаяга таба авышып, китапка күз салды. Өстә дулкын, аста упкын, куллар сала салыма. Кем ул оста куллы тәвәккәл кеше дип сорады Фидая. Рамилә бу сорауның эчке бер мәгънәсе барын сизде. Әмма аңламады. «Андый кеше фәкать ират кына була ала», дип үзенә үзе җавап кайтарды Фидая. Әйе, ир егет кенә. Таллар кисеп, баулар ишеп, давылга каршы салда аккан кешене хатын-кыз итеп күз алдына китереп буламыни? Ул бераз тынып торды. Кыз бала ул дулкын эчендә түгел. Ирактан килгән салларны каршы алырга дип, чәчен җилдә тузгытып, ярга чыгып баскан хәлдә генә күз алдына килә. Ә бит язмышларда әллә ни аерма юк безнең. Җилләр безгә дә бәрә. Без баскан урыннарда да упкыннар хасил була кайчакта. Ә көч, гайрәт тигез түгел. Менә бу шигъри юллар да ир кеше турында. Без хатын-кызлар шуны аңламыйбыз. Йөрмәләрнең уртасына ашкынабыз. Кешебез җитмәсен уйламыйбыз. Рамилә аның йөзенә текәлеп карады да, эчтән әрнеп, «Нигә сез үзегезне булай кимсетәсез?» диде. «Әгәр беләсегез килсә, сез бик сирәк һәм бик зур хәзинәгә ия. Мин сезнең портретыгызны шундый итеп ясар идем. Рәссамнар бик талымлы халык. Аларны сирәк кеше рухландыра. Ышаныгыз миңа. Кайчакта урамнан барганда, шундый оригиналь кешеләр очрый. Ах, дип куясың. Артыннан ияреп барасың.
Ләкин күзәткән сайын гайрәт чигә бара. Я күз карашы мәгънәсез, я хәрәкәтләре килбәтсез тоела башлый. Ә сезгә караган сайын күңел бергә. Сез бик тә бәхетле булырга тиеш. Чыннан да диван янындагы сара абажурлы торшер яктысы Фидаyaның бераз тузгыган чәчләрен алтынга мангандай иткән. Бөтен йөзенә, кыяфәтенә затлылык, камиллек өстәгән иде. Ләкин ул үзе моны туймый кебек. Рамиләнең мактау сүзләренә моңсу көлемсерәү белән җавап бирде. Ирен читләреннән чак кына өстәрәк, сөйкемле нәни чыкырчыклар уелып чыкты. Бу аның йөзенә сабыйларча бер катлылык өстәде. Менә шушындай яктылыкта уйчан һәм моңсу итеп тасвирларга кирәк бу хатынны, дип уйлады Рамилә. Бөтен кешенең карашын җәлеп итү бер дә яхшы нәрсә түгел ул, диде Фидая бераздан. Шибәрлек начар димәкчеме әллә сез? Бу заманда хатын кызга урта кул булу бик җиткән. Шибәрлек күпләрне бәхетсез генә итә. Булай дип әйтү Рамилә сүз таба алмый торды. Гынах, җинаят, кешенең матурлыгы мәңге зур байлык саналган. Белмим инде, кемгә ничектер. Әгәр дә син минем тышкы кыяфәтемне хәзинәгә саныйсың икән, бик нык ялгышасың. Миңа калса, гап-гади ир бала булып тусам, меңгә яхшырак булган булыр иде. Һәм бик ялгышасыз. Бу һич дөрес түгел. Бәлки кайдадыр без белмәгән җирләрдә хатын кызның шибәрлеге байлыкка саналадыр да. Алар рәхәт яшидер. Ләкин бездә түгел. Бу җирлектә үзеңне чын кеше итеп тою өчен ир-егет булу кирәк. Мин үскәндә бар яктан да малайлардан уздырырга тырыштым. Океаннар гизү, тауларга менү, күккә, хәтта космоска очу турында хыялландым. Ләкин кыз кеше өчен диңгез причаллары да, күк капкалары да ябык булып чыкты. Үрләрнең иң биеге үзебезнең университет иде. Анысы да начар түгел бит, диде Рамилә. Бик яхшы. Әмма анда бару юллары кызлар өчен кантарлырак булып чыкты. Пароходта бер салмыш әдәм өзми куймый бәйләнеп барды. Нәрсә аркасында? Бер күрүдә гашыйк булган имеш. Мәхәббәтен аңлата. Монысы бер гарьләндерде. Аңарчы рәсемнәрдә, открыткаларда гына күргән университет ишеген беренче тапкыр атлап кергәндә шул кадәр рухланган идем. Ләкин анда да кемлегемне сиздерделәр. Бер көнгә соңга калгансың дигән булып, документларымны кабул итмәделәр. Ә егетләрне чакырган белдерүләре тактада эленеп тора иде. Ай-ваема карамыйча кире борып җибәрделәр мине. Шуннан китте. Әллә син Ниса апагыз миңа гына ажгыра дип уйлыйсыңмы? Мин андыйларны яшьтән ишетәм. Казанга шул беренче баруымда ук башымнан кыендырдылар. Әйе, Нисаның агулы сүзләре нык кадалган иде бу шибәр ханымның бәгыренә. Онытыгыз сез аны, диде Рамилә. Этергән кебек кенә кабул итегез. Бер генә булса чүпкә дә санамас идем дә. Адым сайын зәһәрен салгач, кул селкеп кенә узып китеп булмый шул. Әллә бик еш килеп бәйләнәме? Эш анда гына түгел. Эш гомумән кешеләрнең мөнәсәбәтендә. Теге чакта Казанга баргач та шундый хәлгә юлыктым. Документларымны тапшыра алмагач, шактый кыен хәлдә калдым мин. Шәһәрдә танышым юк. Тулай торакта кундырырлар дип өметләнгән идем. Хәер, кем кертсен инде анда мине? Ул көнне пароходка да соңга калдым. Нишләргә дә белгән юк. Бер кичкенә бакчага кереп утырдым шулай. Каршымда бүрәнәләрдән ясалган баһадирлар басып тора. Үземдә агач кебек уйсыз, хиссез, кирәксез. Шунда бер узгынчы каршымда туктап калды. 40 яшьләр тирәсендә,
гади генә киенгән арык кына абзый иде бу. Баядан бирле караштырып йөрим сеңлем, бик нәүмис күренәсең ди. Адаштыңмы әллә? Авылдан килгәнгә охшыйсың. Күңелем тулып китте. Күз яшьләремә буылып, ике авыз сүз белән хәлемне аңлатып бирдем мин моңа. Менә күрдегезме? Диде Рамилә. Кыяфәтегез гадәти булса, ул кеше бәлки күз дә салмый узып киткән булыр иде. Шибәрне күреп тукталып калган ул мөгаен. Шул менә. Узып китсә, бәлки яхшырак та булыр иде. Начар кеше булып чыктымы ни? Юк, бик яхшы булып чыкты үзе. Зарымны тыңлады, юатты. Үз башыннан үткәннәрне сөйләп алды. Яшь чакта ул да институтка кермәкче булган да, керә алмаган икән. Хәзер заводта эшли. Инженерлардан күбрәк ала. Баш ярылып күз чыкмаган, борыныңны салындырма диде ул миңа. Хатын кызга эш табу җиңелрәк. Парикмахер дисеңме, пешекче, сатучы дисеңме, һәммәсе дәрәҗәле, төшемле хезмәт. Минем кунар җирем югын белгәч, үзләренә чакыра башлады. Кунакханә кебек үк иркен түгел, гаилә бездә ишле-ишлесен, диде. Бер кичкә кермишкә диләр, сыярбыз. Өйдә кеше күп дигәч шикләнеп тормадым, иярдем инде. Кабан күле артында үз йортлары белән яшәп яталар икән. Чыннан да өй тулы кеше иде. Абзый минем хакта авылдан укырга килгән, кунып чыгар җире юк дип таныштырды. Бик ачылып китми генә табын янына чакырдылар. Абзый бераз салмыш булган икән, үз хәлем хәл булганга, мин анысын сизмичәрәк калганмын. Урынны миңа идәнгә салдылар. Төнне ничек кирәк алай уздырдым. Иртән абзый сандык актарырга тотынды. Хуҗа хатын миннән ниндидер абза җиңгәләрен сораштыра башлады. Чит ят икәнемне белүгә, чырае кара янып чыкты. Иренә ябырылды бу. Нинди кәнтәй алып кайттың син монда, ди. Абзый аңлатырга маташып та карамады. Мунчага бармакчы идем. Чиста майка кайда икән, ди. Мунчага барасыңмы ни? Аруланасың киләмени, дип кычкырына башлады хатыны. Алайса бу кәнтәйеңне дә иярт, бар, аркаңны шкырга кирәк булыр. Баш түбәмнән шакшы су койдылармы ни? Минем урында берәр малай шалай булса, аны да шулай мыскыл итәрләр иде микән? Аның белән генә бетмәде әле. Пароходка утыргач, кеше күзенә чалынмаска тырышып, өске киштәгә менеп яттым. Иртән табанымны кытыклаганга уянып китсәм, помала башлы бер ир аягымны сөямләп үлчәп маташа. Моны босоножка белән алып кайтып булмас. Бездә юллар бик пычрак дип сөйләнә үзе. Берәр пристаньга төшеп, галуш алып кигезергә кирәк булыр. Мине авылына алып китмәкче. Рамилә көлеп җибәрде. Монысы инде анекдот. Кемгә анекдот, кемгә гарлек. Үз төшәрлек кызларга күпләр тәти әйбергә караган кебек кенә карый. Кайсы тарта, кайсы төртә, кайсы тибеп очыра. Казанга беренче баруымда менә шундый университет үттем мин. Шуннан соң бер чәчкәгә охшаттым үземне. Дөрес, гөл кебексез. Гөлнең ниндие бит? Берәүләрнең бакчасында бик ерактан күзгә ташланып торган сирәк гөл күргән идем. Бик сабаклы, учма-учма куе сары чәчәкле. Сыкланып якынрак килгән идем, ни күрим? Чебен сарып алган моны. Ям яшел ире чебен. Ширканып киттем. Сез бит үлән түгел, диде Рамилә. Чебеннәрне куарлык кына хәлегез бар. Үзегезгә насыйп пар булган бердән бер күбәләкне димме, яки бал кыртын гына җибәрегез яныгызга. Сез улы мәхәббәткә лаек. Шибәрләргә ярын табу башкаларга караганда 1000 тапкыр җиңелрәк. Язмышыгызга рәхмәт укып яшәгез. Идая башын түбән иеп серле көлемсерәде. Нидер әйтергә теләде. Ләкин шул минутта күрше бүлмәдән «Әни!» дип еламсыраган тавыш ишетелде. Сүз өзелде, Фидая чыгып китте.
Рамиләнең күбрәкне беләсе килә иде. 7 төн уртасында очраклы кешеләрнең үзен ничек җәберләгәннәре исенә төшкәннән йокысы качып торып утырмаган иде ул билгеле. Бөтенләй башка уйлар, тирәнрәк, көчлерәк хисләр белән яна иде бу чибәр хатын. Тик күрәсең, ул Рамилә кебек чит кешегә яшерен серләрен белдерергә ашыкмый. Сөйләгәннәре өстә ятканнары гына иде. Рамилә урын өстендә яткан китапны алып, ачык битендәге соңгы юлларны укыды. Тынма дәрья, айка-чайка, күнмәгәнмен тынлыкка, упкыннарың бер ни түгел, батырма тик моңлыкка. Мәдинә Маликова. Фидая. 8-нче бүлек. Күргәзмәне бөтен шартын туры китереп ачтылар. Картиналар Мәдәният сарайының бию кичәләре үткәрелә торган иркен вестибюленә эленгән. Кирер юлга аркылы киң кызыл тасма сузылган иде. Билгеләнгән сәгатьтә ишек төбенә халык җыелды. Райкомның беренче секретаре Искандаров белән Тәүзих Әхмәдуллин тасманы уртадан кисеп берәр кисәген кесәләренә салдылар. Мондый чиракларда сөйләнә торган сүзләрен әйттеләр. Халык кирип, картиналардан карап торган таза егетләр, чибәр кызлар каршында каушап калгандай сагайып, әкрен генә зал буйлап йөренә башлады. Ул арада ишек төбенә нык пычранган ПАЗ автобусы килеп туктады. Аны тәрәзәдән күреп, Фидая ишеккә юнәлде. Залга чәчәкле кызыл шәле бөдрә чәченнән шуып төшкән, утлы күмердәй кара күзле, янып торган битле хатын килеп керде дә, Фидаяны кочагына алды. Ник алдан әйтмәдең? Ниса барыбер җибәрмәс, транспорт бирмәс дип уйладым. Шуңа күрә алгысы тасым килмәгән иде, диде Фидая аклангандай. Таш Нисадан куркып тораммысың? Үземә кирәкне бугазыннан айырып алам мин аннан. Өлкән классларның бөтенесен алып килдек. Бишле сиңа, Каләмгөл апа, дип, аның аркасыннан сөеп какты Фидая. Плюс белән. Шуңа өстәп медаль. Анысы Таштимеровага бирешмәгән өчен. Аның өчен медаль тага торган булсалар, минем түштә урын калмас иде инде. Балалар, дип, ишектән кергән укучыларга борылды Каләмгөл. Итекләрегезне әйбәтләп юдыгызмы? Шыпарт, шауламагыз. Хәзер экскурсовод һәммәсен аңлатыр. Экскурсовод юк бит монда, диде Фидая. Нишләп юк? Булырга тиеш. Балаларның кайберләре беренче тапкыр күргәзмә күрә. Укучылар, кулыгызны күтәрегез әле. Кайсыгызның күргәзмәдә булганы бар? Үсмерләрнең күбесе учын баш түбәсенә сузса да, Каләмгөл үзенең сүзен раслаган дип санап, күрдеңме? Диде. Рәссамнар гына килгән шул монда, диде Фидая. Каләмгөл шундук килгән кунаклар белән таныштыруны таләп итте. Һәр кайсы белән кул бирешеп күрешеп чыкты. Аның кыяфәтенә һәм ташып торган дәртенә таң калган Тәүзих танышканда кулын бик озак кысып торды. Шул рәвешле залның бер башында булганыш булып алды. Дәрәҗәле тынлык бозылды, бөтенесе хәрәкәткә килде. Һәр рәссам чиратлап үзенең әсәре турында балаларга аңлатма бирергә тиеш булды. Укучыларның берничәсенә алар сөйләгәнне язып барырга кушылды.
каләмгелгә охшаган, шундый ук ут күзле, алма битле, иң башына чәчәкле шәл салган Зарема сумкасыннан фотоаппарат чыгарды. Монда да төшер, урамга чыккач та төшерерсең, диде аңа каләмгел. Берсе чыкмаса икенчесе чыгар. Ул булган җирдә эш җиңеләя иде. Фидая җиңел сулап төркемнән читләште. Картиналарны шау-шусыз, ялгызы гына күздән кичерәсе килә иде аның. Балаларның йөзләрендә соклану һәм кызыгу. Бәхетлеләр. Алар сәнгать әсәрләренең җитешсез якларын күрергә өйрәнмәгән шул әле. Кирләнмәгән сизгер күңелләре белән фәкать рәссамнарның тырышлыгын, ихласлыгын, омтылышларын тоялар. Шуннан тәм табалар. Фидая исә күпне күрә. Төсләрнең күзне йырткан урыннарында, кеше тәненең хәрәкәтен бирә алмыйча, күп очракта адәм балаларын курчак кебек тасвирлаганны да. Күп белгәннең башы авырта дигәннәре шушыдыр инде. Ләкин тукта. Бусы нәрсә? Гап-гади күренеш тасвирланган. Фәкать тәрәзә төбенә балчык чүлмәк белән куелган чәчәк бәйләме генә. Менә син аның каршына килеп бастың, һәм бүрәнә йортның эченнән ачык тәрәзәгә карагандай булдың. Анда чүлмәктә алсу, алтын су, кызыл розалар. Нәрсәсе белән күңелне кузгатты, аякларның хәлен алып, үзләре каршында бастырып калдырды соң әле алар. Чәчәкләргә әле күтәрелеп кенә килгән иртәнге кояш нурлары төшкән. Бу нурлар яктысында чәчәкләр шундый чын, теп-тере булып тоела ки, орынсаң, таж яфракларының дымсу, салкынча тыгызлыгын тоярсың. Хуш исе күкрәккә тулыр кебек. Күңелдә шигъри юллар терелде. Баскан эзләреңә мин битемне куям. Эзләреңнең назын, җылылыгын тоям. Тукта. Нилектән мондый юллар хәтергә килде соң әле? Таң нурына кыенган гөлләр бәхет турында сөйли. Шуңа. Алар уфук артыннан күтәрелеп килгән кояшка каршы тагын да ныграк күкрәп, матурайып ачыла баралар. Гөл керфекләренең бу рәвешле талгын һәм тыелгысыз ачылганын адәм баласы гомеренең иң бәхетле минутларында гына күрә, тоя ала торгандыр. Фидаяның да андый минутлары бар иде. Әйе, гөлләр белән бергә йөрәге нурга, гүзәллеккә каршы ачылган, күңеле яшәү тантанасы белән тулган сәгатьләре бар иде аның. Исәнмесез, Фидая Госмановна? Ул кинәт айнып киткәндәй булды. Борылды һәм карашы белән кемнеңдер китель түшенә төртелде. Аннары башын күтәргәч кенә исәнләшүченең көлемсерәгән йөзен, үчекләү тулы соры күзләрен күрде. Урман хуҗалыгының баш инженеры Гаяров икән. Фидая Госмановна, сез бит укучыларны бәрәңгедә дигән идегез. Басулары монда мәллә аларның? Тик бәрәңгеләре генә күренми нишләптер, диде ул, як-ягына карангандай итенеп. Сез дә бу сәгатьтә агач утыртып йөрмисез икән бит әле. Ә мин монда эш белән йөрим. Гаяров Нурхановның төксезлеген сизмәгәндә шикелле һаман көлемсерәвендә иде. Рәссам иптәшләрне күреп сөйләшәсе бар иде. Безнең кызлар кашык өчен бизәк таба алмый җәфалана. Открыткалардан, китаплардан эзләп интегәләр. Андагылар бит инде ул мең күргән нәрсә. Яңалары булсын иде. Менә мәсәлән, бу чәчкәләр ярыйсы гына кебек. Сез ничек уйлыйсыз? Фидаяның ачуы йөзенә бәреп чыкты. Надан, туң йөрәк, дип уйлады ул. Сандугачтан сыбызгы ясарга маташу белән бер ләбаса бу. Тамакка ачы тиер утыргандай булды. Фидая тупас сүз әйтүдән тыелыр өчен Гаяровка аркасы белән борылды. Ләкин Давыт аны аңламады. Әллә Юрий аңламамышка салышты. Каршысына чыкты да, иелә төшеп, һаман көлемсерәп:
Минем генә сүзем үтмәс дип куркам, Фидая Госмановна, диде. Әллә җитди сөйли, әллә шаяра иде, аңламассың. Олы җитәкче буларак, безнең гозерне аларга сез җиткерсәгез, яхшырак булыр иде. Районга нинди зур кунак килсә, бүләк сорап безгә йөгереп киләсез бит. Минем сезгә килгән юк бит әле. Килегез, карагыз. Без инде зур вазларда ясый башладык. Маркетри дигәненә дә өйрәнеп киләләр. Бераз гына ярдәм кирәк. Сүрәтләрнең бер кемдә югын ясарга иде. Әнә теге картинаны маркетри белән рәхәтләнеп ясап булыр иде бит. Төсе дә маш килгән, күксел, коңгырт та карасу. Менә монысын әйтәм, монысын. Ул Фидаяны беләгеннән ләктереп аргы башка идәде. Кулы кайнар, нык икән. Аны җәлеп иткән картинада ат сүрәтләнгән иде. Җәйге иртә томан әле генә таралып килә. Алгы планда ак айгыр арт аякларына басканда, җир тетрәтеп чабарга әзерләнеп, күкләргә ирешерлек итеп кешнәп җибәргән. Ул башка атларны да үзе белән бергә җилкетеп, офыкларга ыргылырга, кояшка таба чабарга өнди. Аның артында янып торган учакка аргамакның ургуы күчкән диярсең. Ялкын телләре биеккә күтәрелгән һәм гүяки атның канатларына әверелеп, аның ялына кушылып җилпенә. Көч, гайрәт, яшәү дәрте, хисләр кайнавы тасвирланган иде төсләргә саран бу картинада. Киләчәк көннәргә озын юллар, кайнар хисләр вәгъдә итә кебек ул. Учагын алып ташларга кирәк дип сөйләнде ул арада Гаяров. Бу тыйгына агачтан ясаганда катлауландыра. Айгыры шәп, анысы өчен тырышсаң да була. Алар янына Рамилә килеп басты. Фикерегезне миңа да әйтерсез бәлки, диде ул сагайып кына. Миңа бик ошый. Канатлы ат, канатлы хыяллар, ашкыну һәм гайрәт, диде Фидая ашыгып. Ул Гаяров берәр төрле саксыз сүз ычкындырып, рәссамның нәзберек күңелен китеп куймагае дип шикләнә иде. Фидаяның сүзләреннән Рамиләнең йөзе ачылып китте. Кайчакта мин тәҗрибә ясыйм шулай, диде ул аклануны кирәк табып. Үземне төрле стильдә сынап карыйм. Әгәр ошый икән, мин бу картинаны сезгә бүләк итә алам. Фидая Госмановнага әнә тегесе дә бик ошады дип, Гаяров кулы белән роза чәчәкләренә ишарә ясады. Рамиләнең тәкъдименнән һәм Гаяровның әдәпсезлегеннән югалып калган Фидая авыз ачканчы, тегеләр үзара килешеп тә өлгерделәр. Чынлапмы? Диде рәссам кызы рухланып. Анысы да минеке. Алайса мин сезгә шунысын бүләк итәрмен, диде ул Фидаяга. Аты миңа бик ошаган иде, диде көрсенүен эченә яшергәндәй, шул ук вакытта өмет белән Гаяров. Сез нәрсә? Алай шаярырга ярыймыни, диде Фидая ниһаять аңына килеп. Сәнгать әсәре бит алар, бик кыйммәт тора. Арзанмы, кыйбатмы, һәркем үз әйберсенә үзе хуҗа, диде Гаяров ис китмәгән кыяфәт белән. Бүләктән баш тарту килешми. Менә хәзер бик әйбәтләп үз кулы белән артына Калтай урман хуҗалыгына чын күңелдән дип язып имза куя да, без аны мең рәхмәтләр әйтеп кабул итәбез. Үзебез дә җавапсыз калмабыз. Маркетрида ясалганның иң беренчесен аңа тапшырырбыз. Һәм ул аяк очларына басып тагын да биегәеп, шактый югарыдагы кадактан рам асылган бауны ычкындырырга үрелде. Туктагыз, дип аның терсәгенә ябышты Фидая. Егетнең сүзләрендә дә, кыланмышларында да янында торган хатыннарны баласыту, үртәү ярылып ята. Бигрәк тә шунысы күңелгә тия иде. Фидая Рамиләгә борылды да, бирмим диген, ныгытып әйт, диде. Рәссам икеләнеп калды. Сезгә ошавына мин бик шат. Күргәзмә ябылганчы гына торсын инде. Аннары үзем өчен түгел, мин дә коллектив өчен тырышам, дип Гаяров ниһаять баудан кулын алды. Ул арада Рамиләне каләмгел балалар янына чакырып алып китте. Сез теге чәчкәләрдән баш тарта күрмәгез тагын, дип күз кысты Гаяров Фидаяга. Кулга керергә торганны ычкындырырга ярамый.
Кулыгыз үзегезгә таба кәкре икән. Урман хәтле урманнан бер түбә ябарлык такта бирәсегез килми. Ә кешедән булса, давай да давай. Хуҗалык эше шундый бит инде ул, Фидая Госмановна. Кулдагыны ычкындырмаска, эләккәнне тартып алырга. Шундый булмасак, безне эштә тотмыйсыз да сез? Сүзне тагын да озайту килешмәс кебек тоелды, Фидая балалар төркеме янына атлады. Бу суташ халкы моңарчы рәссамнарсыз ничек яшәгән диярсең? Каләмгөл күргәзмәне берәр атнага Баллыбылынга илтүне таләп итә башлады. Алдынгы колхозчыларның портретларын ясатып булмас микән дип сорашты. Ул эш кыйбатка төшәрме? Таштимеровадан акчасын алып булырмы? Рәссамнарның кайсысы кеше сурәтен ясарга остарак икән? Ник дисәң, күрше җиңүчегә ниндидер рәссам портретлар ясаган икән дә, акчаны күп кайырган. Сыер савучыларны, комбайнчыларны ямсыз ясаган дип сөйлиләр. Мәдинә Маликова. Фидая. 9-нчы бүлек. Урамга чыгып, җыелышып карточкага төшкәндә шактый гына ыгы-зыгы булып алды. Каләмгөл рәссамнарны уртага бастырды, тирәли балаларны тезде, егетләргә алга чыгып шүгәләргә кушты. Фидая Рамилә белән Әхмәдуллин арасына туры килде. Кызларыгыз бик шибәр икән сезнең, дип пышылдады аның колагына Тәүзих. Безнең район халкын шибәр диләр шул. Берәр кая барып кайтсам үзем дә сизәм, диде Фидая. Матуррак киендерергә иде, дип куйды Рамилә. Нишлисең? Кибеттән алган курткалар инде, диде Фидая. Халыкны матур киендерү турында уйлаган кеше юк шул бездә. Зиләйлә, Зиләйлә, кил монда, дип кычкырды шунда бер кыз. Бас менә монда, сыясың. Барысы да борылып, төркемнән читкә китеп барган озын, төз буйлы, кызыл курткалы кызга карадылар. Ул җавап бирмәде. Борылып та карамады. Урам якка атлавында булды. Кем ул, дип сорады Рамилә Фидаядән. Укучы, 8-нче класстан. Карточкага төшү мәшәкате төгәлләнеп, балалар автобуска утыра башлагач тагын кычкырдылар. Зиләйлә, кил тизрәк, китәбез бит. Кызыл курткалы кыз клуб почмагы артыннан чыгып килә иде. Шул чак каршыдагы китап кибетеннән кулына юка китапчыклар тотып, балалар өчен булса кирәк, кыска плащ, күн фуражка кигән 35ләр тирәсендәге бер ир кеше килеп чыкты. Аны күрүгә Зиләйлә сөртенеп куйгандай булды. Йөзенең бурлаттай кызарынганы ерактан ук күренде. Рәссамнар белән көлә-көлә сөйләшеп торган Каләмгөл нидер сизенгәндәй борылып карады да, китап тоткан ир кешене күреп, аңа каршы китте. Китәбез, Гыйзетдин, эшеңне төгәлләгән булсаң, әйдә, утыр. Ир кеше Зиләйләгә карап, адымнарын әкрен әйтте. Бу өчәү арасында ниндидер киеренкелек, катлаулы мөнәсәбәтләр барлыгы күзгә ташланып тора иде. Урам кырыендагы машинага таба юнәлгән Фидая белән Рамиләнең юлы алар арасыннан үтә иде. Ничектер яхшысынмыйча тукталып калдылар. Зиләйлә нишләргә белмәгәндәй башын боргалап торды да, урам якка юнәлде. Гыйзетдин аның артыннан карап калды. Әтиле кызлым әллә алар, дип сорады Рамилә Фидаядан.
Кыз автобустагыларның карашыннан ышыкланырга теләп, Нурханованың УАЗик артына килеп басты. «Эй, кызый!» дип, тәрәзәдән башын сузды Балкыш. «Баллы болыннан мәллә сез?» «Баллы болыннан». «Юл ничегрәк анда? Батып ятмадыгызмы?» Зиләйлә таралган зиһенен тупларга тырышкандай көттүреп кенә җавап бирде. «Баттык. Бер тапкыр». «Тартып чыгардылармы?» «Малайлар төшеп бетеп чыгарды». «Ә сез утырып тордыгызмы?» Кыз егеткә Мисыр рәсемнәрендәге кебек шигәгә таба озынчалап уелган шомырт күзләрен тутырып, мөлдерәп карап куйды. Аның тулы иреннәре елагандай җилсенгән, яңакларына эчтән ут бәреп чыккан. Бу минутта ул бик моңлы да, ифрат шибәр дә иде. Машина янына Фидая белән Рамилә килделәр. «Әниеңнең хәлләре ничек соң, Зиләйлә?» дип сорады Фидая. «Эшли. Районга килгәлиме соң ул?» «Көн аралаш килеп тора». «Нишләп миңа сугылмый икән?» «Әйт әле, кирип чыксын бер. Сөйләшәсе бар иде». Кыз дәшмәде. «Суташта йомышың бармы әллә?» «Юк». «Алайса әйдә безнең белән. Әнә Балкыш абыең янына алгы утыргычка утыр. Ул безне өйгә илтеп куяр да, аннары сине олы юлга чыгарып берәрсенә утыртып җибәрер». «Авылына хәтле илтеп куярга мәллә?» дип көлемсерәде Балкыш. «Анысын үзең кара, шарты шул гына. Караңгы төшкәнче кыз өендә булсын». Автобустагылар Зиләйләнең Нурханова машинасына утырганын күреп, тынычландылар булса кирәк. Гыйзетдин шофер утыргычына кирип урнашты. Автобус кузгалды. Мәдәният йортының ишек төбендә Гаяров белән Әхмәдуллин гына сөйләшеп калдылар. Алар Фидаяга караганнар, кулларын булгыйлар, көлешәләр иде. «Мине талкыйлар ахрысы» дип уйлады Фидая. Татар ирләренең шул булыр инде. Хатын-кыздан көлү. Һәм күңелендә үпкә рәнҗү тоеп, машинаның арткы утыргычына Рамилә янына кирип утырды. Әйрләр чыннан да аның хакында сөйләшәләр иде. «Шәп хатын күренә бу Нурханова», диде Тәүзих. «Нәрсәсе шәп? Зур урынга үрмәләгән чәчбиләр әзмени хәзерге вакытта?» «Бу бит гадәти чәчби генә түгел. Бер үзе ике кешедән тора кебек. Бер карыйсың чибәр, ягымлы, йомшак сүзле хатын. Икенче караганда нык куллы, уңган җитәкче. Төрлечә кыланып карый инде, тырыша», диде Давыт исе китмәгәндәй. «Башына төшкәч нишләсен? Булдыра алмаса да көчәнә. Безнең күп җирләрдә булган бар. Мондый эшлекле җитәкчеләр сирәк. Минем юк кына йомышны да үти алмады әле. Теге мәсьәләне ничек хәл итәбез соң? Районга килгәнсез икән, безнең цехка да бер яхшылык эшләми китмәссез бит инде», дип сүзне икенчегә күчерде Давыт. Онынчы бүлек. Суташ елгасы аркылы салынган биек күпер аркылы чыгып, зират турыннан узып үргә менгәч, Балкыш машинасын туктатты. Зиләйлә сүзсез генә ишекне ачты да җиргә сикерде. Ишетелер-ишетелмәс кенә рәхмәт әйтте. Шоферны шундук оныткандай алгарак узып, юл читенә басты. Балкыш машинасын кирегә борды. Бәби түгел, җиткән кыз. Үткән-сүткән машинага кул гына күтәрерлек.
Мондый кызларга шоферлар да игътибарлы, саз чәчрәтеп, выжылдатып узып китмиләр. Аяклары үзләреннән-үзләре тормозга баса. Ләкин балкыш тиз генә кузгалып китә алмады. Башын сузып артка Зиләйләгә карады. Кыз кара җирдә ачык кызыл тап булып күренә. Тик бу тап никтер бик яман су. Әйтерсең лә аңа йөрәк ярасының төсе саркып чыккан иде. Балкыш УАЗикны кире борды да, кыз турына барып туктап, ишекне ачты. «Утыр. Кирәкми», диде Зиләйлә киреләнеп. Ул егеткә түгел, каядыр читкә зиратның җилдә тибрәлеп, яфрак кыйып утырган каеннарына караган иде. «Нәрсә ялындырып торган буласың?» диде балкыш каты гына итеп. «Узгынчы шоферлардан кай җирем ким минем?» «Сиңа юл уңае түгелле». «Син каян беләсең минем юл уңаен? Утыр әйдә». Ниһаять кыз тәвәккәлләде. Арткы ишекнең тоткасына килеп ябышты. Утыруын утырды, ләкин шофер белән янәшә түгел, артка урнашты. Кузгалып киткәч, балкыш аңлатуны тиеш тапты. «Минем бер дус шоферны сезнең авылга бәрәңгегә җибәргәннәр иде. Хәлен белеп кайтасы бар. Ватылып ятмый микән?» Сагындым да, һәм шаяртып җырлап та куйды. «Бик күрәсем килә, күрәсем». Кызның күңелен күтәреп, телен ачасы, сүз куертып, юлны кыскартасы килә иде аның. Әмма теге тешләк булып чыкты, сүзне җөпләмәде. Балкыш каршындагы көзгене аның йөзенә борып куймакчы булды. Ләкин кыз утыргыч аркасына беләген куйган да, янтайып маңгайын шуңа терәгән. Йөзе күренми. Тик иң башлары тетрәнгән кебек тоелды. Йылы инде әллә? Балкыш чүпрәк алып, пыяланың парын сөрткәләде. Кыз йылаганга шулай парланамысың бу тәрәзәләр? Кыскасы, юл шактый яман су булып чыкты һәм озын тоелды. Алар авылга кергәндә караңгы төшкән иде инде. Урам юлы сикәлтәле, көйсез, тизлекне алыштыра шактый озак барылды. Ниһаять кыз: «Мин кайтып җиттем», диде. Машина фаралары капка өстендәге медпункт дигән язуны яктырттылар. «Мин шушында торам». «Нишләп?» «Әни фельдшер минем. Бөтен утларны яндырып куйган, сине көтәдер инде. Кешесе күптер, басуда суык тидерәләр». Зиләйлә аяк астын чамалап, сакланып кына машинадан төште. «Кайсы берсе юри дә хастага сабышадыр инде», диде балкыш. «Справка аласылары киләдер». «Безнең әнинең андый түгеллеген беләләр», диде Зиләйлә тыныч кына. «Нинди түгеллеген?» «Алдашмаганын». Ул рәхмәт әйтеп саубуллашты да капкага юнәлде. «Эй, кызый!» Фары яктысында кызның бөтен торышы, хәрәкәте сәхнәдәге кебек ярылып ята иде. Шундый горур һәм шул ук вакытта нәфис хәрәкәт белән әйләнеп карады ул. Махсус өйрәтелгән диярсең. «Күздән чүп ала беләсеңме син?» Зиләйлә фары яктысыннан бер адым читкә атлады. Аның күзләре йолдыз чагылган күл кебек җимелдәп куйды. «Беләм», диде ул тыныч кына. «Ничек аласың?» «Гадәттәгечә, мамык белән». «Минем әби күздәге чүпне теле белән ала. Син дә шулай өйрәнеп куй, яме?» «Мин болай да әйбәт алам. Әни өйрәтте». «Син телең белән алырга өйрән. Алай әйбәтрәк. Күзгә чүп кергәндә сиңа гына килә торган итәрмен». Шулай диде дә машинасын бора башлады. Арттан кызның тавышы ишетелеп калды. «Әбиеңә сәлам әйт». «Кара син аны. Тешле дә икән әле. Сөйләштереп булмады чукынганны. Тешен күрми калынды. Алары ничек икән?» «Хәер, берәүнең дә бөтен җире килеп бетми. Моның мөгаен тешләре ямьсездер. Гел турсаеп кына торуы да авызын ачмас өчен махсус кылану гына түгел микән?» Урамнан узып барганда машина каршына бала күтәргән бер ир килеп чыкты. Сабый фары яктысыннан күзләрен яшереп, әтисенең муенына сарылды. Балкыш аны таныды.
Суташ кибетеннән китаплар алып чыккан, Зиләйләгә каршы юлыгып, кызны барыр юлыннан туктаткан әдәм иде бу. Мәдинә Маликова. Фидая. 11-нче бүлек. Бу кичне Рамилә Иркәнең йокыга киткәнен генә көтеп ятты да, урыныннан кузгалды. Фидая белән икәүдән икәү генә калып, иркенләп сөйләшәсе, күп сорауларга җавап аласы килә иде аның. Фидая да ятмаган икән. Нәкъ кичәге кебек диванда аягын бөкләп утыра. Сара бажурлы лампа аны узган кичтәгечә үк серле дә, нәфис тә итеп күрсәтә иде. Кулында шул ук зәңгәр тышлы кечкенә китап. Рамилә аның янына килеп утырды да, шигырь юлларын исенә төшереп, өстә дулкын, аста упкын кулын сала салыма дигән дип башлады. Хисләр бәрелешен шундый оста итеп әйтеп биргән, туган иленнән генә түгел, сөйгән ярыннан аерылган кеше генә үзен шулай хис итә ала торгандыр. Фидая ачылып китмәде. Серләр уртаклашыр өчен күңел кыллары көйләнеп җитмәгән иде әле. Алай да сүзне җавапсыз калдыруны яхшы сынмады. Әллә сиңа да шундый хәлләр кичерергә туры килгән идеме? Дип сорап куйды. Кияүгә чыкмагансыңдыр бит әле. Нишләп алай дип уйлыйсыз? Кыяфәтең шундыйрак, бер катлы, тәҗрибәсез кебек. Рамиләнең үзе турында заклап сөйләшергә нияте юк иде. Әмма үз күңелен ачмаса, хуҗаның да теле шишелмәячәген аңлады. Мин иртә кияүгә чыктым, диде. Сәнгать училищесында укыганда ук. Гыйшкың шул кадәр кайнар булдымы ни? Кан кызганнан түгел, аптыраганнан булды ул. Үгияти белән үстем. Бәләкәйдән кыйналдым. Тизрәк кытыласы килде. Паркта бию кичәсендә бер егет белән танышып, күпмедер очрашып йөрдек тә, улай да өйләнешәбез дигәч риза булдым да куйдым. Торыр җир бар. Казанның бер читендә үз йортлары белән яшиләр иде. Безгә аерым бүлмә бирделәр. Озак яшәдегезме соң? Сез каян белдегез безнең аерылышкан икәнне? Фидая авыр сулап куйды. Ул инде кыяфәттән сизелеп тора. Күңелең иремәгән булган синең. Каты күңел гыйшык тәмен беләме ни? Рамилә карашын аска төшерде. 8 ай бергә яшәдек. Аннары аны армиягә алдылар. Күнеккән идем инде мин аңа. Сагынып көтеп алырмын дип уйлаган идем. Әмма тиз оныткансыңдыр. Оныттым дип үк әйтеп булмый. Көттем. 2 ел аларда тордым. Кайтты бу. Бөтенләй бүтән кеше булып. Тазарган, кояшта янып каралган, футбол тубы кебек. Мин аны ак, ыспай, йомшак куллы итеп хәтерли идем. Ятсындым. Кабул итә алмадым. Мөгаен бүтәнгә күңелең төшкән булгандыр. Рамилә сискәнеп китте. Сезнең белән сөйләшү кыен, Фидая Госмановна. Мин бу хакта үзем дә уйларга куркам. Ул рәссам, талантлы. Тагын ничек дип әйтергә?
Портретын сызгалап бирсәм генә. Сүз белән тасвирлый белмим. Ә ул сине яратамысың? Юк, минем кичерешләремне дә белми. Бирегә килүемнең төп сәбәбе шул. Аннан качасым килде. Мин әле иремнән законлы рәвештә аерылышмаган да бит. Дөрес, алардан киттем, фатирга күчтем. Белмим, алда ниләр булып бетәр. Фидая бераз уйланып утырды да: "Беләсеңме, миңа синең ирең кызганыч", диде. Ул сине чын күңелдән яраткандыр бит. Рамилә иңнәрен генә сикертеп куйды. Шул менә, дип дәвам итте Фидая. Хисләр уртак булмаса, мәхәббәтнең бер кадере дә юк. Әрәм яну, кию, юкка өзгәләнү, йөрәкнең мәгънәсезгә талкынуы гына ул. Андый чакта салкын йөрәкле кеше хиследән көчлерәк булып чыга. Һәм үзе дә сизмәстән хайран калырлык шәфкатьсезлек күрсәтә. Аяусыз кылана. Минем дә булды андый каты бәгырле чакларым. Ир егетләрне елаткан вакытларым булды. Һәм ул ачылып китеп, кичә üzülеп калган кыйссасын дәвам иткәндәй сөйли башлады. Теге чакта университетка кире алмыйча кире кайткач, Ранодан мине Баллыбылын мәктәбенә пионервожатый итеп җибәрделәр. Юллама алып чыктым мин моннан. Эссе көн иде, сумка-фәләнем дә юк. Акча белән кулъяулыкны кыска җиңбермәсенә генә кыстырып куйган. Ранодан алган кәгазьне бөгәрләнмәсен дип, түгәрәкләп бетереп тоттым да кибеткә кердем. Эш өчен кирәкле ниләр бар икән дип киштәгә карап тора идем. Ушымдагы кәгазь төргәге шуып чыгып китте. Күтәрелеп карасам, янымда озын гына буйлы бер егет басып тора. Кәгаземне шул тартып алган икән. Ачып укыды да: "Карале, син анда минем урында эшләячәксең икән бит", ди. Былтыр мин эшләгән урын ул. Баштан кичкән хәлләрдән соң егетләргә минем нинди карашта булганымны аңлыйсыңдыр инде. Бер сүз әйтми генә кәгаземне аның кулыннан тартып алдым да кибеттән чыгып киттем. Барып урнаштым авылга. Әйбәт кенә эшләп киттем. Беренче атнадан соң үзебезнең авылдан мотоциклга утырып, Ваккас килеп йөри башлады. Мин инде аңа караңгы чырай күрсәтми идем. Чөнки ни дисәң дә белгән кеше ят авылның бәйләнчек егетләрен якын китермәү өчен бик ярап куйды. Егете булган кызның дәрәҗәсе дә югары бит аның. Дөрес, балалар арасында абруй казану авыррак булды. Алар сүз арасында элекке пионервожатыйны исләренә төшерәләр. Мәхсүм абый алай түгел, булай итә торган иде. Мәхсүм абый бар чакта дип, гел канга тоз салып тордылар. Мәхсүм дигәннәре шул теге миңа кибеттә юлыккан егет булып, аны Суташның мәдәният сараена эшкә алганнар иде. Бер шимбәдә бу үзе дә велосипедка атланып мәктәп капкасы төбенә килеп туктады. Дәрес беткән чак иде. Укучылар, алар артыннан укытучылар сөенешеп, шаулашып моның каршына киттеләр. Мин булдырда басып калдым. Балаларның баш очыннан бер күз сирпүеннән сизеп алдым. Мәктәпне сагынып кына килүе түгел моның. Минем янга килгән бу. Әмма мин моңа һич тә сөенмәдем. Беркем күрмәде, сизмәде. Ә менә ерактан ук шул рәвешле аңлаштык. Мин сине күрергә килдем. Ни хәлләрең бар, ди ул. Юкка мәшәкатьләнеп йөрисең, мин сине көтми идем, дидем мин карашым белән. Ә балалар, укытучылар үзләренекен сөйли. Мәхсүм абый, нишләп баяныңны алып килмәдең? Син киткәч мәктәпнең яме калмады. Рәхәтләнеп җырлап биеп тә булмый. Магнитофон тасмасының ни рәхәте бар аның диешәләр. Һәммәсе аның үзенә, велосипедына, иендә калган баянына мөкиббән иде. Һәммәсе, тик мин түгел. Аларны әйләнеп үттем дә фатирыма кайтып киттем. Авыл ишендарак Наилә исемле бер апада яши идем мин. Кайтып чәй эчәргә утырган идем, кемдер тәрәзәгә чирткән шикелле тоелды. Үрелеп карадым. Урамнан теге Мәхсүм үтеп бара икән. Турыбызга җиткәч кенә велосипеды янтаеп китте дә чак егылмый калды. Төшеп тәгәрмәчен караштырырга кереште. Мин пәрдәләр артына пысып, аны җентекләп күзәттем. Көлсу туры чәчләре маңгаена төшә.
әледән-әле аларны уң кул аркасы белән артка тарап куя. Кул хәрәкәтләре ничектер бик ипле, гәүдәсе нык, җилкәләре киң. Ә менә йөзе, йомры иякле түгәрәк йөзе ничектер сабыйлыгын саклаган иде аның. Бөтенләй балачага төсле бит бу дигән уй килде минем башыма. Шуннан соң кичләрен баллы болын юлында ике яктан ике егет тузан куптара торган булып киттеләр. Үзән таудан мотоциклга атланып Ваккас, Суташтан велосипед белән Мәхсүм. Ике яктан килгән юл клуб янында кисешә. Кайчакта шунда велосипед тәгәрмәчләре тишелеп тә куя. Ә мин егетләрнең берсеннән дә азат тормыйм. Икәүдән икәү калып сөйләшеп тормыйм. Тик шулай да аларны булай йөртүнең яхшы түгеллеген күңел сизенә. Бер кичне шулай җир каткан, кар төшмәгән иде әле, күңелем айрата алгысып китте. Аяклар үзеннән үзе тыпырдый. Инеш ярындагы чишмәдән су ташырга тотындым. Бар булган савыт сабаны мөлдерәмә тутырдым. Наилә әйтә, "Җитте инде сиңа ди. Бүген мунча ягасы юк. Төнлә нык суытып җибәрмәгәе. Сулар катып, чиләк төпләре төшмәсен тагын ди." Ә мин һич тик тора алмыйм. Ул кичне клубта да гел уртада бетерелдем. Ике егет ике яктан мине машина фарларына алганда иткәннәр. Мәхсүм сәхнә кырыена утырып баян уйный, Ваккас ишек төбендә басып тора. Чырае караңгы, үртәлгәне әллә каян сизелеп тора. Баштарак миңа бу икәүне үртәү кызык сыман иде. Ләкин бераздан әдәпсез кыланам кебек тоела башлады. Килешми иде булай. Шуны сиздем дә, кичә тәмамланганны да көтмичә чыгып киттем. Артымнан Ваккас чыкты. Беләгемнән тотып алды. Артыгын пырдымсызланып, каты бәрелүдән тыелдым. Чөнки Ваккас армияга китә. Хушлашырга килгән иде. Әллә ничек җанны шөтә торган булып истә калды ул кич. Тулган айның яктысы җирнең җылысын суыра. Аяк астында боз кыйпылчыклары шытырдый. Наилә алардан ерак түгел бура тора иде. Шуның турына җиткәч, Ваккас мине туктатты да: "Хуш инде, Фидая", диде. "Исән йөреп сау кайтырга язсын", дидем мин. Кул биреп саубулаштым да кирип киттем. Ул мине туктатырга батырчылык итмәде. Чөнки артык хисләнү аның ихтыярын сындырган, көчен алган иде. Ул төнне мин фермада киз утырырга тиеш, чөнки сарыкларның бәрәнләр чагы җиткән иде. Өйгә кирип, утны яндырмый гына өс-башны алыштырдым, кире чыктым. Ваккас китмәгән, бурага йөзе белән капланып басып тора иде. Мин узганда борылып карамады. Йылы иде бугай. "Сез нишләдегез инде?" дип сорады Рамилә. "Нишлим? Ни әйтим?" Күлдәвек бызларын шытырдатып, тыгыз-тыгыз атлап узып киттем. Ул калды шунда. "Андый чакта бер нишли алмыйсың шул инде", диде Рамилә. "Аларга бит безнең кызгануыбыз түгел, яратуыбыз кирәк. Әмма кирәк дип кенә яратып та булмый. Рәнҗетәсе килми дә бит, юатып та булмый. Үзеннән үзе шулай килеп чыга. Мине яраткан кешеләргә газап кына китерәм шикелле. Бәхетле итә белмим. Әллә инде очраклы бәндәләр еш бәйләнгәнгә күрә күңелем катыланып, тәнем чирканып калганнан шулай булды. Ваккаска карата гына түгел, иң газиз кешемә салкын булганыма үкенеп бетә алмыйм." Кинәт сискәндереп телефон зыңгылдады. Фидая алгы бүлмәгә чыгып телефонны алды. Рамиләгә аның хәвефле тавышы ишетелде. "Кайда яна? Кайчаннан?"